güç sınarsa meydanda. Saban tuy, güreşler birli yanda. Pahlıvanda yiğitler güç sınarsa meydanda. Güreşni yarata tatar, güreşanın kanında. Baktırılıp yavlaganda, jellemez su canında. Saban tuy burunlu yıla, saban tuy kürkü güreş. Şul güreşni paralanda duyasın zümrü yaş. Saban tuy kürkü güreş. Şul güreşni paralanda duyasın zümrü yaş. Tatarlarının güreşi, saban tuyunun batırları, milletin yüzü başı. Saban tuy burunlu yıla, güreşler birli yanda. Pahlıvanda yiğitler güç sınarsa meydanda. Saban tuy, güreşler birli yanda. Pahlıvanda yiğitler güç sınarsa meydanda. Saban tuy kürkü güreş, şul güreşni paralar. Yıkırık para kazanma tutturı gittin para. Çaptıra atlarını kuçe sukkalakta torkalar. Aba ufalla yürgen şirlerim bala. Yürgen şirler birini tugel tuğan üskenil bala. Yürgen şirler birini tugel tuğan üskenil bala. Бар күңеллелек бөтен дөньяда, бар бер ям бүген. Нәрсәдән бу? Мин беләм. Бәйрәм бүген, бәйрәм бүген. Bütün dünyada var bir yem bugün. Nerseden bu min bilen beyram bugün, beyram bugün. Nerseden bu min bilen beyram bugün, beyram bugün. Birme kardeş hisbeden her bir kişi hayran bugün. Uyni sazımda minin beyram kıyın, beyram bugün. Uyni sazımda minin beyram kıyın, beyram bugün. Бар уем кичен көндезен сезнең хакта милләтем. Саулыгың минем саулык, авыруың минем авыруым. Син каршымда бар нәрсәдән дә изге һәм хөрмәтле. Дөнья бирсәләр дә сатмам милләт, миллиятемне. Күңелем милли дигән сүзне сөя. Белмим нидән. Милләтем мине милли ит. Миңа шатлык бүләге. Татарстанда
2021 ел туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы дип игълан ителде. Районыбыз территориясендә төрле милләт вәкилләре дус һәм тату яшиләр. Мәдәниятләренең төрлелеге, халыклар арасындагы дуслык һәм уртак максатларыбыз безнең районыбызның үсеш нигезе. Деревня, 4 двора, из ворот ворота, 4 двора, из ворот ворота, а на 5-й двор живет миленький мой, далеко живет, часто вести подает, а я молода, все догадлива была, все догадлива была, прялочку взяла, на сиделочку пошла, барыня, сударыня, барыня, сударыня, заря занялась, я с постели поднялась, иду ко двору, старый ходит по двору, где ж ты была, где ж ты ночь провела, нигде не была, я на печке спала, барыня, сударыня, барыня, сударыня. Сударыня, барыня, сударыня.
Birge düşe uz vaktında üzmesen Alım benim gülüm benim bilmeseydim silmesem Alım benim gülüm benim bilmeseydim silmesem Şın şın eytemin şın eytemin affağım Göz aldımdan bir de gitme kıngır salgan korfağım Şın şın eytemin şın eytemin affağım Göz aldımdan bir de gitme kıngır salgan korfağım Türlü tilde сөйләшсәк тә, türlü millet булсак та, тик бер безнең туган илебез, тик бер безнең туган җиребез. Россиядә 2021 ел фән һәм технологиялар елы дип игълан ителде. Орча ягы язучыларга, галимнәргә бай як. Бүгенге көндә яшь буынга төрле юнәлештә югары дәрәҗәдә белем һәм тәрбия бирелә. Районыбыз һәр вакыт зур күрсәткечләргә ирешә, дәрәҗәле урыннар яулый. И плавит снег сердца. Те цвета, что с собою принес ты, рвутся в небеса. Жизнь — это бег, жизнь — это бой, лавры наших побед над самими собой. Горы двигает вновь надежда, вера, любовь и мечта, что зовет за собой. Я крикну небеса, мы победители, мы победители. Узнает вся страна, что мы победители, мы победители. Когда цвета назовут на службу, защищать их честь, мы не меняем пальцы на дружбу, а серебро на медь. Мир без границ, мир на земле, если все говорят на одном языке. И наступает тот час, когда каждый из нас получает единственный шанс. Я крикну небеса, мы победители, мы победители. Узнает вся страна, что мы победители, мы победители. Орча якларында кояштай балкып, якты нурларын тирә-якка тараткан борынгы йолаларыбызның берсе Сабан туй бәйрәме бүген. 40 эшең турсын 40 якта, күңелләрдә бары якты уй. Кешелеккә дигән кием кайда? Тиңсез бәйрәм бүген Сабан туй. Илебездә милли бәйрәм Сабан туйы тантана. Кыр батырлары хезмәте Сабан туйда мактала. Milli уеннар гөр килә туган җир кочагында. Халкыбызның яшәрлеген инандырып тагында. Сабан туйы елга берле, күңел ачык шунда бер. Ямлы сабан туйларында бер утыру, бер гомер. Уйныйк, көлик, җырлыйк, бик, бер күрешү, бер гомер.
шақырабыз мұңлы жырларыны жырларға бәйрәмеге ашығабыз дарияны талышын тыңларға күлгіден яратабыз атылар шабышын қарарға біргелеп жиылабыз сабан туйға шақыра күңелебіз мұнда шақыра келерге яратқан бәйрәміміз сабан туйға шақыра күңелебіз мұнда шақыра келерге яратқан бәйрәміміз Сабан туйға ашқына күңелебіз мәйданға шақыра күзге яратқан бәйрәміміз Исәнмешәй, саумы сабан туйлар, көтіп алған хезмәт бәйрәме. Туганнарым, якын кардәшләрем, бәйрәм итегәле, әйдәле. Әссәламу алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Хәерле көн, арчалылар, якташлар, дуслар, туганнар. Хайрлы кун, добрый день, здравствуйте, дорогие арчане, уважаемые гости славного праздника. От всей души поздравляю вас с сегодняшним замечательным праздником Сабантуй! Ямилле булсын! Гүрләп торсын Арча Сабантуйлары! Уважаемые арчане, уважаемые гости, сегодня на нашем празднике принимают участие почетные гости. Приехали наши заслуженные и знаменитые земляки. Арчане, которые живут и работают в разных уголков нашей республики и за ее пределами. Встречайте Каршы алыгыз, сенатор Российской Федерации от правительства Республики Татарстан, первый заместитель председателя Комитета Совета Федерации по экономической политике Сафин Ленар Ринатович. Депутат Государственной Думы Российской Федерации, первый заместитель председателя Комитета по делам национальностей Гильмуддинов Ильдар Иликович. Депутат Государственной Думы Федерального собрания Российской Федерации Сибагатуллин Фатых Саубанович. Министр культуры Республики Татарстан Аюпова Ирада Хафизяновна. Депутат Государственного совета Республики Татарстан, председатель Комитета Государственного совета Республики Татарстан по экономике, инвестициям и предпринимательству Шафигуллин Лутфулла Нурисламович. Депутат Государственного совета Республики Татарстан Насырова Альбина Мунировна и другие почетные гости. Мы рады приветствовать всех вас на гостеприимной Арской земле, которая испокон веков славилась как центр национальной культуры и хлебообильный край. Ваши аплодисменты, уважаемые гости! Hürmetli rayondaşlar hem kelgan qonaqlar, milliy bayramimiz Sabantuni oshu ham qutlov uchun sahnaga Archa munisipal rayoni boshlig'i Ilshad G'abdulfard o'g'li Nuriyev, Tatariston Respublikasi Madaniyat ministri Irada Hafijan qizi Ayupova, Rossiya Federatsiyasi Davlat Dumasi deputati, Rossiya Federatsiyasi Davlat Dumasi Millatlar ishlari bo'yicha komiteti raisining birinchi o'rinbosari Ildar Irik o'g'li G'ilmiddinov chaqirildi. Rahim etingiz. Muhtaram qonaqlarimizga tag'in bir qat olqishlarning kuchlisin yo'llab qoling ali muhtaram orshalilar.
Слово для поздравления и открытия нашего праздника предоставляется главе Арского муниципального района Нуриеву Ильшату Габдельфартовичу. Әйдәгез көчле алкышлар белән каршы алыйк әле үзләрен. Хәерле көн, хөрмәтле арчалылар, кадерле кунакларыбыз. Сезне ихлас күңелдән милли бәйрәмебез Сабан туе белән тәбрик итәм. Сабан туйра гасырларда яралып, буыннардан буыннарга күчеп, үзенең асылын югалтмыйча безнең көннәргә килеп җиткән һәм милләтебезнең горурлыгына үрелгән олы бәйрәм. Аның халыкчан табигате, рухы, милләт-ара татулыкны һәм бердәмлекне саклауга, ныгытуга хезмәт итә. Сабан туйның милли чикләрен киңәйтеп, җир шары буйлап таралуы, атлауы, бөтен дөнья казырышына әверелүе безнең күңелләребездә горурлык хисе уята. Сабан туе авыл халкы өчен аеруча якын. Чөнки бу көннәрдә киләчәк уңышка нигез салына. Арчабыз өчен ул икеләтә кадерле. Без авыл хуҗалыгы районы төп вазифабыз җирдә эшләү, икмәк үстерү. Мактаулы һәм катлаулы бурычыбыз ил табын тулыландыру. Хезмәт нәтиҗәләренә күз салып, без бу бурычны намус белән үтибез дип горурланырга хакыбыз бар. Терлекчәлектәге уңышларыбызда сокланырлык, көндәшләребез көндәшерлек. Авыл хуҗалыгының кайсы гына тармагын алсак та, Арча районы алдынгы үрләрдә көнне төнгә ялгап, армый талмый эшләүче авыл хезмәтчәннәре алдында ихлас рәхмәтем белән башымны иям. Хөрмәтле райондашлар, быелгы Сабан туй бәйрәмнәре Россия көне белән бер вакытта үткәрелә. Аллага шөкер, без бай, тыныч, горур илдә күп милләтле халыклар бердәм һәм дус тату яшибез. Күкләребез аяз, көннәребез карчак якты булсын. Кырларыбызда шаулап, мул угыннар үссен. Сабан туйлары исә безгә истә калырлык мизгелләр бүләк итсен. Атларыбыз җитезлеге белән сокландырсын. Көрәшчеләребез ташып торган көчләре, матур җиңүләре белән безне шаккатырсын. Җырчыларыбыз үзләренең моңлы, дәртле тавышлары белән күңелләребезне иркәләсен, моңга күмсен. Бәйрәм белән хөрмәтле райондашлар, бәйрәм белән Арча. Зур рәхмәт сезгә, Илшат Габдельфартович. Котлау өчен сүз Татарстан Республикасы Мәдәният министры Ирада Хафизҗан кызы Аюповага бирелә. Рәхим итегез. Хәерле иртәләр, кадерле арчалылар, туганнар, сезне чын күңелдән Татарстан Республикасы президенты Рустам Нургалиев Миниханов исеменнән, Татарстан Республикасы хөкүмәте һәм Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы исеменнән бу зур бәйрәме белән котлыйм. Беләсез, былтыр без Сабан туйсыз калды, үзегез беләсез. Аллага шөкер, без быел майданда. Минемчә, безнең халык өчен нәрсә ул Сабан туй? Беренчедән, ул безнең милли мәдәниятебезнең зур байлыгы. Икенчедән, без монда очрашабыз. Монда яна гаиләләр туа. Шуңа күрә мин чын күңелдән сезгә барыгызга сәламәтлек телим һәм киләчәктә Сабан туйсыз калмаска. Хәзер рөхсәт итегез, Татарстан Республикасы президенты Рустам Нургалиев Минихановның мөрәҗәгатен укып алырга. Хөрмәтле татарстанлылар, сезне халкыбызның иң яраткан милли бәйрәме Сабан туе уңаеннан чын йөрәктән тәбрик итәм. Бик күп гасырлар дәвамында уңган игенчеләр, данлыклы батырлар, туган теленең газизлеген, ата-бабалардан калган гореф-гадәтләрнең, йолларның кыйммәтен үз иткән һәркем ел саен кунакчыл Сабан туе мәйданында җыелып, күңел ача, ял итә. Татар барда Сабан туе бар дигән әйтем халыкта шуна бәйле тугандыр. Чынлап та, бу бәйрәм татар халкының мәдәни җәүһәре, үткәнебез, бүгенгебез һәм киләчәгебез арасында җанлы бәйләнеш. Халык күңеле кебек киң һәм юмарт Сабан туе мәйданы яшен картын, төрле катлау, милләт һәм дин вәкилләрен һәркемне колаш җәеп каршы ала. Бүгенге котлаулы, туктаусыз үзгәреп тора торган дөньяда да элеккечә үк туган нигез җылысын, көй җырларыбызның монын
аш чабышлары вакытында батырлар бил алышканда күнәлләреннән җилкенүен, рәхәт кысылуын берни дә алыштыра алмый. Особое значение празднования Сабантуя приобретает в год родных языков и народного единства, признанного в еще большей мере укрепить братские отношения между представителями разных национальностей и вероисповеданий, в духе любви и уважения к языку матери, традиционным семейным ценностям нашей любимой республики и великой России. При этом, безусловно, Сабантуй всегда был и остается праздником земледельцев и всех тружеников села, чьим неустанным трудом обеспечивается продовольственное благополучие Татарстана и государства в целом. Доброй традицией является чествование на Сабантуе лучших хлеборобов и животноводов, деятелей культуры и спортсменов. В настоящее время Сабантуй с неизменным успехом проводится во многих странах мира, знакомя людей на разных континентах с татарской культурой, языком, кухней, современными достижениями нашей республики. Быелгы Сабантуя безгә күтәренке кәеф, яшәү дәрте алып килсен, киләчәккә якты өметләр уятсын. Һәр йортта тынычлык, таулык һәм муллык хакимлек итсен. Барыгызга да нык сәламәтлек, бәхет һәм иминлек телим. Рустам Нургали улы Миниханов. Бәйрәм белән сезне барыгызны. Бик зур рәхмәт, Ирада Хафизҗанова, бик зур рәхмәт. Сез безнең җирдә һичшиксез мәртәбәле кунак, шуңа күрә кунак булыгыз биредә. Сүз Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты, Россия Федерациясе Дәүләт Думасы Милләтләр эшләре буенча комитеты рәисенең беренче урынбасары Илдар Ирек улы Гыйльметдиновка бирелә. Рәхим итегез. Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле арчалар, чын күңелдән барыгызны да шушы зур бәйрәмегез белән тәбрик итәм. Сезгә саулык, сәламәтлек телим. Авырмагыз, исән булыгыз. Туган еллар, туган телне саклау елында һәрбер мәктәпкә менә шушындай Сабантуй дигән уен, өстәл уенын бүләк итәм. Балалар безнең телебезне белеп үсеннәр дип. Исән сау булыгыз. Тагын бер тапкыр бәйрәм белән. Зур рәхмәт теләкләрегезгә, зур рәхмәт бүләкләрегезгә. Мөхтәрәм кунаклар, сезнең биредә калуыгызны сорыйбыз, чөнки хәзер безнең бүләкләү тантанасы булачак. Сабантуй халкыбызның бик борынгыдан килгән иң яраткан бәйрәмнәренең берсе. Идел буе болгарлары һәм Казан арты татарлары һәр елны аны зур эшләр тәмамлаганнан соң бәйрәм иткән. Халык үзе уйлап тапкан әлеге бәйрәм аерым гырыф-гадәтләргә таянып үткәрелә. Шуларның берсе бәйрәм флагын күтәрү. Хөрмәтле кунаклар, якташлар, 2021 елның Сабантуй флагын күтәрү хукукы узган елның кыр батыры, Игенче агрофирмасы ширкәте механизаторы Әхтәм Гариповка һәм 2019 ел Сабантуйның абсолют батыры Ильшат Идиятовка бирелә. Право поднять флаг Сабантуя предоставляется Батыру весеннего сева 2020 года Ахтаму Гарипову и абсолютному Батыру Сабантуя 2019 года Ильшату Идиятову. Мөхтәрәм кунаклар, барыбызның да игътибары үзәк мәйданның флагында. Кул шау әйтәксәле көчле кул алкышлары белән егетләребезгә дәрт дарман биреп торып, Кыр батыры һәм Сабантуй батыры бергәләшеп шушы елның Сабантуй флагын күккә күтәрә. 2021 елның Сабантуй флагы күккә күтәрелеп җитә. Шулай бит, хөрмәтле килгән кунаклар. Бәйрәмебезне үзләренең кылган гамәлләре, башкарган эшләре белән районыбызда гына түгел, бәлки республикабыз горурлыгына әверелгән алсыл затларыбызны тәбрикләү белән дәвам итәбез. Хәзер бәйрәм сәхнәсе түренә дәүләт бүләкләрен алырга якташларыбызны чакырабыз. Мы вместе, без бергә бөтен Россия үзара ярдәм акциясын оештыруга керткән өлеше өчен истәлекле медале белән Акберов Олег Закария улы бүләкләнә. Рәхим итегез. Көчле алкышлар әйдәгез әле, хөрмәтле килгән кунаклар, Сабантуй кунаклары.
Сәламәтлек саклау өлкәсендә озак еллар намуслы хезмәте һәм күренекле казанышлары өчен халыкның сәламәтлеген саклау, медицина ярдәменең сыйфатын һәм һәркем өчен мөмкин булуын күтәрүдәге казанышлары өчен Арча Үзәк район хастаханәсе Дәүләт автоном сәламәтлек саклау учреждениесенең ашыгыч медицина ярдәме бүлеге өлкән фельдшеры Салахова Мәдинә Фуат кызы Татарстан Республикасы Министрлар Кабинетының рәхмәт хаты белән бүләкләнә. Көчле алкышлар, һәм инде истәлек фотосы. Арча муниципаль районында көрәш спорт түрен үстерүгә сәламәт яшәү рәвешен пропагандалауга керткәнләр өчен Арча муниципаль районының көрәш федерациясе рәисе Алиев Ринат Захид улы Татарстан Республикасының физик культура һәм спорт отличнигы күкрәк билгесе белән бүләкләнә. Истәлек фотосы әлбәттә. Районның агросәнгать комплексы системасында намуслы һәм күп еллык хезмәтләре өчен һәм Сабантуй бәйрәме уңаеннан Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының мактау грамоталары белән бүләкләнәләр. Игенче агрофирмасы ширкәте сыер саучысы Шәмсетдинова Римма Әнвәр кызы. Мөхтәрәм кунаклар, бүләкләрен тапшырганда безнең сәхнәнең үзәгенә килсәк тә була. Бүләкләрне барлык халык күлеп торсын әле, тапшырганны алганны батырларның. Кырлай агрофирмасы ширкәте механизаторы Сафиуллин Ранис Рөстәм улы. Арча элеваторы Азчык акционерлык җәмгыяте тракторчысы Шайхуллин Рафил Рафаэль улы. Рәхим итегез, Рафаэль әфәнде. Заря агрофирмасы ширкәте механизаторы Шакиров Рамил Рашат улы. Районның агросәнгать комплексы системасында намуслы һәм күп еллык хезмәте өчен һәм 55 яшь тулу уңаеннан Курса МТС ширкәте сыер саучысы Гыйбадуллина Рәмзия Әсхәт кызы Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының рәхмәт хаты белән бүләкләнә. Сезне чын күңелебездән котлыйбыз. Киләчәктә зурдан-зур уңышлар насыйп булсын дигән теләктә калабыз. Хөрмәтле кунаклар, хөрмәтле Илшат Габделфатович, ихлас сүзләрегез, фикер тәкъдимнәрегез, райондашларыбызны куандырган олы бүләкләрегез өчен бик зур рәхмәт. Сезгә барыгызга да имин, хезмәт еллары һәм уңышлар телибез. Алкышлар мөхтәрәм кунаклар шушы урында рәхим итеп кунакларга һәм бүләк алучыларга әлбәттә ки. Сабан туйлар бүген колаш җәя. Татар булган һәрбер төбәктә изге йолаларны саклау кирәк. Халкым өчен бүген бигрәк тә. Вакыт шыңгылында югалмаган үзенең ямен, тәмен, безнең көннәргә җиткерә алган быелгы Сабантуй бәйрәме барыгызга да михрибанлык, ныклы сәламәтлек, күңел кирлеге һәм искиткеч күп шатлыклар алып килсен. Дорогие арчане, друзья, гости, от всей души поздравляем вас с нашим любимым праздником. Желаем вам мирного неба, дружбы и согласия, здоровья и счастья. Добро пожаловать на наш яркий, красивый, щедрый праздник Сабантуй! Борынгыдан килгән гадәт ата-баба йоласы, ипи һәм тоз, баллы шәкшәк белән кунакларны каршы аласы. Елмаешып каршы чыга кызлар, кулларында баллы шәкшәкләр. Бәйрәм белән котлап кунакларны елмаюлар бүләк итәләр. Без кадерле кунакларыбызны һәр вакыт татар халкының милли ризыгы шәкшәк белән каршы алырга гадәтләнгән. Мәйданыбыз кунакларын берсеннән-берсе чибәр кызларыбыз шәкшәк белән каршы ала. Милли ризыгыбыз шәкшәктән авыз итегез. По традиции, дорогих гостей, принято угощать традиционным национальным угощением щак-щак. Отведайте и вы, уважаемые гости, нашего угощения. Безнең туган як борынгы болгар бабаларыбыз гомер иткән тарихи төбәк. Арча районы татар халкының мәдәниятен, күркәм гореф-гадәтләрен үстерүгә зур өлеш керткән һәм хәзердә әлеге юлны дәвам итүче улык шәхесләр, үстерүче бәрәкәтле як булып тора. Районыбызда игелекле хезмәтләре белән табыннарны мең төрле сый-нигъмәткә төргән хезмәт куючы алтын куллы кешеләр яши. Наш край богат не только своей многовековой историей, культурным наследием, он славится известными людьми и талантами, трудолюбивым народом, добрыми традициями и, конечно же, делами.
труженики сельского хозяйства нашего района, добиваясь высоких результатов, ежегодно вносят достойный вклад в приумножение богатства нашей республики. Hürmetli rayondaşlar, Saban tuyubuz qonaqlari. Her yıl sayın özümüzün motor tradisiya boyunca avul ham rayon Saban tuylarında oldinglarimizni biz qobat borlab o'tamiz. Saban tuy maydanında eng hurmatli, eng maqtovli o'rin albatta Saban batırlarına. Bayramga jilgan har bir biz ularni hurmatli, zurli, donli. Ikmakka negiz soluvchi qir batırlari har turli maqtovga loyiq. Ularni maydonga chaqiramiz. На Майдан приглашаются хлеборобы, батыры весенних полевых работ, лучшие из землепашцев, mexanizatorов. Майдан уртасында хезмәтләре белән елдан-ел уңышларга ирешеп, быел исә Сабан батыры 2021 исеменә лаек булган егетләрне һәм авыл хуҗалыгы тармагын үстерүгә керткән өлешләре, узак еллар нәтиҗәле хезмәтләре кергән механизаторларыбызны чакырабыз. На Майдан приглашаются батыры Сева 2020-2021 года и механизаторы, удостоенные специальных призов за многолетний плодотворный труд. Бүләкләрне тапшыру өчен мәйдан уртасына кабаттан Орша муниципаль район башлыгы Илшат Габдулфард улы Нуриев чакырыла. Рәхим итегез. Призлы üçüncü урын Ташкишу şirketi mexanizaторы Айрат Фирдәүс улы Шаһидуллинга тапшырыла. Сезнең көчле алкышларыгыз. Икенче урын Кырлай агрофирмасы şirketi mexanizaторы Раил Фаил улы Гомәров. Һәм беренче почетлы урын Северный авыл хуҗалыгы предприятиесе şirketi mexanizaторы Ленар Насыбулла улы Миннебаев. Туган якның кырлары, аның бәрәкәтле туфрагын яратучы хезмәтләреннән ләззәт алучыларның ветеран механизаторларыбызны мәйдан уртасына чакырабыз. Турса МТС şirketinden Мансур Зиннур улы Хуҗа Әхмәтов. Ватан агрофирмасы şirketi mexanizaторы Мөнир Кәшәфетдин улы Зәхретдинов. Менә алар сезнең каршыгызда. Көчле алкышлар һәм инде әлбәттә истәлек фотосы. Шулай ук язгы кыр эшләрен үткәрүдә иң яхшы күрсәткечләргә ирешкән механизаторларны да мәйданга чакырасыбыз килә. Әйдә гүзәл көчле алкышлар белән үзләрен каршы алыйк әле хөрмәтле килгән мөхтәрәм кунаклар. Яңарыш агрофирмасы şirketi mexanizaторы Илнур Илфат улы Гыйлмиев. Ватан агрофирмасы şirketi mexanizaторы Таһир Фәрит улы Сабиров. Акбарс агрокомплексы şirketi mexanizaторы Фидаил Фиргат улы Фатыхов. Ашык şirketi mexanizaторы Илгиз Вәдүд улы Галәветдинов. Казанка агрофирмасы şirketi mexanizaторы Ингел Габдулнур улы Шәрипов. Тукай şirketi mexanizaторы Фидаил Мөхәммәтҗан улы Сабиров. Игенче агрофирмасы şirketi mexanizaторы Илнар Илгиз улы Сиддыйков. Турса МТС şirketi mexanizaторы Илнур Рәйхан улы Галимуллин. Пионер нәсел хуҗалыгы şirketi mexanizaторы Илфар Нурулла улы Сайфуллин. Заря агрофирмасы şirketi mexanizaторы Рафхат Рифат улы Закирҗанов. Төрнәле Пшалым агрофирмасы şirketi mexanizaторы Данил Кәбир улы Вахитов. Кишер şirketi mexanizaторы Илдус Гусман улы Фәйзрахманов. Аю агрофирмасы şirketi mexanizaторы Вагиз Мөдәрис улы Каюмов. Ашытбаш агросәнгать комплексы şirketi mexanizaторы Рамил Рамазан улы Сибгатуллин. Кызыл Яр şirketi mexanizaторы Илдар Әхәт улы Кәрамов. Авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре дипломнар һәм акчалата премия белән бүләкләнәләр. Егетләр, сезне чын күңелдән котлыйбыз. Һәм инде шушы кыр батырлары, Сабан батырлары белән иде гүзәл истәлек фотосы. Хөрмәтле җиңүчеләребез, урыннарыгызга рәхим итегез.
Рәхмәт сиңа, рәхмәт игенче, жаныбызга көч хәл бирүче. Шушы бәхет өчен басуда таңнан төнгә тирен түгүче. Рәхмәт сиңа, рәхмәт игенче. Тырыш яшәешне бөтен барлыгы белән кабул итә торган җыр телле. Тырыш халык яши бездә. Шуңа да тиешенчә бәя дә бирелә. Зур хезмәт сезгә авыл хуҗалыгы батырлары. Тирлекчелек продукциясе җитештерүдә иң яхшы күрсәткечләргә ирешкән сыер савучыларны һәм мөгезле эре тирлек симертү операторларын Сабантуй мәйданына чакырабыз. Әйдә гүзәл көчле алкышлар белән чакырыйк әле үзләрен. Яңарыш агрофирмасы şirkәте сыер савучысы Фәния Гаделхасип кызы Гыйльмиева. Тукай şirkәте сыер савучысы Флора Рашид кызы Вәлиева. Северный авыл хуҗалыгы предприятиесе şirkәте сыер савучысы Талия Исмагыйль кызы Салихҗанова. Кырлай агрофирмасы şirkәте сыер савучысы Рәдифә Гомәр кызы Исмагыйлова. Ташкишу şirkәте сыер савучысы Нәзирә Мансур кызы Мөхәммәдиева. Заря агрофирмасы şirkәте сыер савучысы Надия Зөфәр кызы Шакирова. Аю агрофирмасы şirkәте сыер савучысы Лидия Рәфкать кызы Рәхмәтуллина. Ашур şirkәте сыер савучысы Зәлилә Мәсхуд кызы Сиражиева. Курса МТС şirkәте сыер савучысы Гөлнара Исрафил кызы Шәфигуллина. Казанка агрофирмасы şirkәте сыер савучысы Лилия Гафаргалим кызы Мәрдәнова. Ошытбаш агросәнәгать комплексы şirkәте сыер савучысы Гөлбинур Нурмөхәммәд кызы Әхлиуллина. Җиңүчеләребезгә көчле алкышларыбызны юллыйбыз. Акбарс агрокомплексы şirkәте сыер савучысы Лимара Ринат кызы Гыйзатуллина. Кызылъяр şirkәте мөгезле тирлекләр симертү операторы Геннадий Васильев Андреев. Оператор по откорму КРС ООО Кызылъяр. Кишер şirkәте мөгезле тирлекләр симертү операторы Айнур Габдуллажан улы Сафиуллин. Түрнәлеп Шалым агрофирмасы şirkәте мөгезле эре тирлекләр симертү операторы Гүзәл Таһир кызы Шәйхиева. Сафиуллина АФ Крестьян фермер хуҗалыгы şirkәте мөгезле эре тирлекләр симертү операторы Ания Рауил кызы Хәсәнова. Ватан агрофирмасы şirkәте мөгезле эре тирлекләр симертү операторы Инсинә Сабирҗан кызы Хаҗиева. Игенче агрофирмасы şirkәте мөгезле эре тирлекләр симертү операторы Диләрә Нурулла кызы Ганиева. Алдыңгылар дипломнар һәм акчалата премиялар белән бүләкләнә. Һәм инде әлбәттә истәлек фотосы. Ануталуны белмәс алдыңгыларыбызны зурлаганыгыз өчен зур рәхмәт сезгә, мөхтәрәм кунаклар. Мөхтәрәм Илшат Габделфәртович, елларыбыз имин, уңышта үтсен. Бәйрәм белән сезне. Мөхтәрәм кунаклар, мөхтәрәм бүләкләнүчеләр, мөхтәрәм Сабантуй кунаклары. Хәзер бирегә атлар керәчәк, шуңа күрә балаларны, үзегезне мәйданнан читкәрәк алсагыз иде. Чөнки бирегә хәзер атлар керәчәк. Юлда, менә мәйданның кырыендагы асфальт юлда калмасын иде берәүдә. Сезнең сәламәтлегегез өчен кайгыртабыз. Балаларыгызны алыгыз, үзегез ераккарак китегез. Сүрән суга яши карты бүген, җигүле ат горур бизәлгән. Торган җире төзек мул булсын ди, безнең татар шуңа өйрәнгән. Йөзләрендә кояш елмаюы, күзләрендә яшен шаткысы. Алар игәнләгән йортакларның туягыннан сибелә йолдыз яктысы. Дуслар, туганнар, кунаклар, күрегез әле мәйданга бизәлгән җигүле атлар керә. Ничек матур итеп бөтен күңелен җан җылысын биреп яратып бизәлгәннәр аларның хуҗалары. Рәхмәт сезгә. Карагыз әле нинди матурлык, нинди ямь исти бу атлар бүгенге бәйрәмебезгә. Беренче атыбызның дилбегәсе 87 яшьлек хөрмәтле Хөсәйнов Фәрид Ибраһим улы кулында. Аңа көчле алкышларны юллап калыйк. Әйдәгез әле. Югары Курса МТСында гомер буе хезмәт куйган батырыбыз.
На Майдане празднично запряженные лошади. Они символизируют открытый характер гостеприимства, оптимизм Сабантуя по старинной традиционной традиции дуги, гривы, уздечки лошадей, украшенные узорными полотенцами, красивыми платками, самыми лучшими, самыми яркими украшениями из собранных на Сабантуй подарков. Җилләр белән ярышып, узышып, атлар чаба ярсып юллардан. Көмеш дагалардан шаң сибелә, нур сибелә ефәк яллардан. Их, шул атлар туктап турсачы, ялларына тасма үрергә, йөгәннәргә көмеш тәңкә тезеп, кем кидергән шуклы дилбегә. Кони, кони, вы сказка и песни, к вам любви объяснить не смогу, словно в детстве каком-то нездешнем. Вижу вас я в ночном на лугу. Помню, как с ребенком прикоснулось доверие к руке, и с тех пор то негромко, то звонко все зовет и зовет вдалеке. Атлар, атлар. Бу күркәм батыр малкай нинди генә рәвештә басып тормасын, ул ыспай. Шапканда ярсу, үрә басканда текә матур. Ат хәтта тизләнгән чагында да горур. Борын-борыннан халкыбыз ат яраткан, аны тәрбияләгән, Сабантуй хәзерләгән. Аның белән ул яуга ташланган, авыр хезмәттә төп ярдәмчесе иткән. Хуҗалыгында ат асраган крестьян урта хәлле саналган. Эх, күңелле атка утырып, мәйданнарны бер урау. Бейеп торган ат туягы иң гаҗайып кыңгырау. Шулай ук биредә 10-га якын ат Акбарс ширкәтеннән аларга да ат хуҗаларына, ат җигеп, ат бизәп килүчеләргә алкышларның көчлесен юллап калыйк әле. Изгә басып, әнә атлар килә. Каршалыгыз, беренчесен каршалыгыз. Сабантуе гөрләп үтәбез дә, җырлап, уйнап, биеп калыгыз. Бар җайдаклар килә мәйдан буйлап, батыр егет белән матур кыз бәхет теләп, бар дугалар чыңлый. Котлы булсын Сабантуебыз. Сабантуйлар безнең йөзек кошы, кадерләрен белән яши килә. Ярсу юргалардан яшьлек килә, юл бирегез дуслар яшьлеккә. Йөзләрендә кояш елмаюы, күзләрендә яшен чаткысы, алар игенләгән юртакларның туягыннан сибелә йолдыз яктысы. Их, шәптәсең сөлеге булган мәйданнарны бер урау, күңелләрне ышындыра, ат туягы кыңгырау. Бергәлекнең матур йоласы бу, бердәмлекнең әйлән бәйләне. Сабантуй дөнья мәйданында бәйге тоткан халкым бәйрәме. Сабантуйлар müбәрәк булсын. Тальян моңнары белән йөрәкләргә үтеп керсен. Шавыш атларның туяк тавышы, дугадагы җиз кыңгырау шыңы күңел кылларыбызны кузгатсын. Батырларның матур көрәше киләчәк хезмәтебездәге батырлыкларга җилкендереп калсын. Җырлар яңгырап торсын. Дуслар күңел ачсын. Бәйрәмнәр котлы булсын. Milli бәйрәмебез Сабантуйлар müбәрәк булсын. Мөхтәрәм милләттәшләр, якташлар, килгән һәм кайткан кунаклар. Хәерле көн исәнмесез, хөрмәтле дуслар, Сабантуйның кадерле кунаклары. Инде барча тамашачыларыбызны Сабантуй белән ихлас күңелдән тәбрик итәбез. Аланнарда Сабантуйлар гөрли, бәхетлесе илнең бүген мин, хәтфә кебек иркен аланнарга җәеп салган халкым күңелен. Бездә бүген Сабантуй, бездә бүген зур бәйрәм, бәйрәмнәр кунакларсыз булмый. Бездә кунакта Казан бию ансамбле. Әйдәгез әле үзләрен алкышлары белән каршылыйк. Легендар Казан бию ансамбле. Аларга бөтен дөнья кул чаба, бүген аларга арча алкышлый.
Легендар Казан бию ансамблі жетекшілері Татарстанның халық артисті Шулпан Закирова. Исәмісіз, хайырлы күн, хөрмәтле аршалылар, хайырлы күн, хөрмәтле райондашлар, хайырлы күн, Ирак араларны якын итеп кайткан кунаклар. Безне бүген барыбызны да Арча Сабан туйы берләштерә. Сабан туйның никадәр берләштерү көченә ия булуын сезгә артык әйтеп тору кирәк түгелдер. Сабан туйы безнең күп гасырлардан килгән традициябыз. Ул безнең белән яши, ул бездә яши. Татар яшәсә, Сабан туй яшәр, бәйрәм белән сезне. Қойдан келе бұмың, урғылып ағамың сағыш, тек табиғат баласын ағына, табиғаттан берілген бұл тауыш. Хай шул мұңың, қабатланмас мұңың, жан қайларны ала тілгелеп, жырға мүмкін әлі үйренірге, мұңғағына болмай үйреніп. Өзінің дәртлі де, мұңлы да тауышы білән, Татарстанның ат қазанған артисті Алина Шәрипжанова. Бәйрәм белән құтлы болсын Сабан туйы. Әйділ туғайларға, урманларға сәлем әйт. Тау башында ой қалықса, сен оларға сәлем әйт. Әйтсін тағым мен қайтырмын, язмышым менем шонда. Туған яқның шақыруы, тырналар тауышында. Туған яқның шақыруы, тырналар тауышында. Сәлем әжім жәйлеудәгі, қош сайрағын тауларға. Қанатыңы сипап бір күз, біз яшәдің ярыларға. Әйтсін тағын мен қойдырмақ, язмышым менің шында. Туған яқның шақыруы, тырналар тауышында. Туған яқның шақыруы, тырналар тауышында. Әйтсін тағын мен қойдырмақ, язмышым менің шында. Туған яқның шақыруы, тырналар тауышында. Туған яқның шақыруы, тырналар тауышында. Әйдәгіз батырларымыз қолмышлар делік. Сәлем әйділ балындағы, біздің емлі Сабан туй мейданына. Бәлки анда ақ яулығын, жинтәрдейдір оныңда. Әйтсін дағын мен қойдырмақ, язмышым менім шында. Туған яқның шақыруы, тырналар тауышында. Туған яқның шақыруы, тырналар тауышында. Әйтсін дағын қойдырмақ мен, язмышым менім шында. Туған яқның шақыруы, тырналар тауышында. Туған яқның шақыруы, тырналар тауышында. Туған яқның шақыруы, hürmetli qonaqlar, sizni güçlü alqışlarınızla. Alina Şeripjanova.
Tatarsanın at kazan artistisi. Kayım uşa koş gebek Etkemen kem sügen yarım yanda Balaların şığa yıgırıp Absabıda boşta Yaradan birisine Yaradan dünyana Yaraduna Jırlay Allah şu maniga Karagız hele Nindi matur durmuş Her gün duyaman Ni bulsa da yakınlarım bilen Yanıp demle şuna dünyanın Yaratunang yuk terpenasa Yaratan dünyana Yaratan min Her birigizde yaratam Mekabetle şuna dünyası Eydegis fenil ve kadıktan urne olayı Şuna indirip matur bir Xora bizning jir shari shunday motor chunki biz barimizni yaratamiz Alina Şerif Şanova Rahmet beyram bilen Alina dünyanın türlü pişmaklarında çıkış yasanı var lakin ona bir vakitte de bile Orşa'dağı şekilde kul şapkanları yok. Sizge qabatdan özünün motoru büyülerin bulagite Qozon büyü ansambli. Min bir güne minutqa kirib chiqimshi, xalq o'yinlarini e'lon etimshi yaraymi? Ha, bular büyü bitirsinler, inanarsan söyleyişi balası var ya, sözler yığılgan. Ko'pdan ko'rishgaydik buydu. Bir yıl ko'rishmadik buydu, bir yıl.
Казан би ансамблі. Ехтибар етіңізбен қызлар бітесі бір бұйдан аларыны мақсус сайлап алар. Тағын бір тапыр есәмісіз, бір ел көрішмәдік деп әйттім де, сіз мені түзетірсіз енді, фәнейл бір ел түгел, 2 ел көрішмәдік бейт дейерсіз. Узған ел Сабантуй болмады бейт, деме? Мен әзгіне қаршы түшем жәмәғат. Узған елні санамайбыз. Ол разве ел болды міне ол? Ол бір қорқыныш түш болды бейт ол. Андай хәлләр қабатлана көрмәсін, бір Алла сақласын. Мына қазір дүниялар жайланып кете, бұйыл Аллаға шүкір Сабантуйлар онлайн түгел. Сабантуйлар бұйыл тірі келі. Шоған көре барыңызды көрге бик шатмын. Сізде Сабантуйлары сағанғансыздыр. Шоған көре едегіз, бұл Сабантуйда тамашашы болып қына отырмағыз. Мына біздің халық ойынлары башланып кетті. Әліге балалар ярышалар. Балалардан соң енді аларының әти-әнилерін, әби бабайларын һәм башқаларını көтәбіз. Мына мен әлігіне яныма келді Нияз абый, һәм ол нинди ойыннар бару турында біраз гына мәгълүмат беруімді сұрады. Ол енді һәр вакытта традицион Сабантуй ойыннары меннен сол яқта, сезден оң яқта бара шүлмәк вату, капшык киіп игеру һәм нәрсәдер iPhone кису ярышы бара тегендә. Шулай дисәң сразу шунда игерәләр бөтен кеше. Анда iPhone кисәләр җәмәгать, барып килегез. Шунда сразу рассрочкасын кисәсең, кредитын да шунда кисеп аласың бөтенсен. Әміне бұл яқта, меннен оң яқта, сізден сол яқта, міне қазір бірнеше секундтан башланып кетешек ауыш құлғаға міну ярышы. Шонда өзіңізді сынап қарай аласыз, құлғасы бик юан көріне, шоңа көрі түшіп, мәтеліп түшіп еғылу қатерлігі юк дәрежесінде. Үстел теннисі бойынша ярыш бара, хаминде тизден алла берсе біздің Сабантуйның көркі болған күреш ярышлары да башланып кетер. Күреш ярышларын бұйыл мына қималап алмақ шиық, чоты қимасы ауа. Кімнің іші жоқ, пожалуйста, келіп тұтып тұрғыз әлі, работа не пыльная. Просто шушында келіп, мына бұнда басып тұрға келіп, мына бұқырына басып тұрсаң еғылмайды ол. Пожалуйста, кімнің іші жоқ, можно шоғы білен шүгірләнірге. Или мүмкін орша кирпич заводына мұражаға тетірге. Алар кирпичні мұнда тәкмин етірлеріне верін остарына бастырып қойырға. Әліге менім шулар, сәхне сөз сізге. Вақ-вақ отлап бейген қызлар, ялғыш жүрегіңе басар кібіклер. Жайын табып қына сұлу қызларға қош секіртіп өте егітлер. Қазір міне шынды шаян егітлер бізні. Қазан бию ансамблі егітлерін Нараспашку биюіне шақырабыз.
Танец в стиле Джеки Чана. Казан бию ансамблі. Нараспашку бию. Егетлер, бұл биден сіз вообще на расхват болашақсыз. Мен кіріп алайым әлі, ярайма, сақта 2 минутқа. Казан бию ансамбля. Рахмат. Вчера, 12 июня, наша великая, независимая, сильная и любимая страна отмечала свой главный государственный праздник – День России. Мы с Днем России вас сегодня поздравляем. Вместе с Россией процветать желаем. Пусть будет, как и прежде, хороша России добрая, открытая душа. На сцене заслуженная артистка Республики Татарстан Марина Карпова. От Волги до Енисея, леса, косогоры до степи. Россия, моя ты Россия, от Волги до Енисея. Ея, ея, Россия. Ея, по дороге ночной гармонь заливается. Девки ходят гурьбой, милым улыбаются. Ночь такая замечательная рядом с тобой. Песня русская, мечтательная, льется рекой. От Волги до Енисея ногами не счесть километры. Россия, моя Россия, от Волги до Енисея, от Волги до Енисея, ногами не счесть километры. Россия, моя Россия, от Волги до Енисея. Е-е-е-е-я, Россия. Е-я, гармонист молодой, от души старается, над речною волной здорово играется. Сторона моя родная, Русь бревенчатая, песня звонкая, шаленая, с грустью венчаная. От Волги до Енисея ногами не счесть километры. Россия, моя Россия, от Волги до Енисея, от Волги до Енисея, ногами не счесть километры. Россия, моя Россия, от Волги до Енисея, от Волги до Енисея, леса, косогоры до степи. Россия, моя ты Россия, от Волги до Енисея. Е-я, е-е-е-е-я, Россия. Е-я, Россия. С праздником, дорогие друзья! Танцуем все вместе! Ура! Думала, нагадала, милого целовала, Мария краса, длинно
что было молодцу, подарила карие глаза, слезы роса. Ой, глупо так лениться, ой, холодна водица, девица, красавица. День над водою под луною, молодою за зеленой листвою мы с тобою лесом полем гуляла, ласточкою летала, девица завлекала, зажигала. День над водою под луною, молодою за зеленой листвою мы с тобою лесом полем гуляла, ласточкою летала, девица завлекала, зажигала. Ой, высоко-высоко, ой, далеко-далеко, там за горой, там за крутой. Счастье не разглядела, птицею улетела за облака. Время река. Ой, глупо так лениться, ой, холодна водица, девица, красавица. День над водою под луною, молодою за зеленой листвою мы с тобою лесом полем гуляла, ласточкою летала, девица завлекала, зажигала. День над водою под луною, молодою за зеленой листвою мы с тобою лесом полем гуляла, ласточкою летала, девица завлекала, зажигала. Ой, дали мои дали ветрами колыхали длинную косу, Марью красу. Ой, да пойду по свету, как за зимою, лето я за тобой, суженый мой. Ой, глупо так лениться, ой, холодна водица, девица, красавица. День над водою под луною, молодою за зеленой листвою мы с тобою лесом полем гуляла, ласточкою летала, девица завлекала, зажигала. День над водою под луною, молодою за зеленой листвою мы с тобою лесом полем гуляла, ласточкою летала, девица завлекала, зажигала. День над водою. Марина Карпова, біздің йылдызшығымыз, рахмет сеңа матурым, біз кіріп шейгалі, ярыма сәхне, мүмкін болса. Достар, әйткенімше менде Арша Сабантуйын бірінші елғын алып бармайым. Рахмет бик зор Иршат Ғабдülфатовичқа, һәм аның ұйыштыру командасына, шақыруларына, һәм жан достым, Аршаның яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ильяс Нурсиловичқа бик зор рахмет. Моннан бір 4-5 ел элек Сабантуй үткәннән соң шәй ішеп отырган вакытта Иршат Ғабдülфатович шундый фикер белдергән һәм эш кушкан иде районга. Әйдәгез үзебезнең көрәшне үстерик әле. Көрәшкә күбрәк игътибар бирик әле дигән иде. Һәм менә шуннан башланып киткән эш узган елның үзенең җимешләрен китерә башлады. 20-нчы елгы сезон нәтиҗәләре буенча Арча көрәшчеләре Татарстанның районнары арасында беренче өчлеккә эләктеләр. Кулчабык әле Арча көрәшчеләренә беренче өчлеккә керү, Татарстандагы районнар, шәһәрләрне кушып, шулар арасында беренче өчлеккә керү миңа калса ул бик зур уңыш, менә шул вакытта башланган эшнең нәтиҗәсе. Арча районында тагын бер бик күркәм традиция бар. Арча яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге, Арчаның спорт мәктәбенең көрәш бүлеге ел сайын балалар тренерлары арасында иң яхшы тренерларның рейтингын төзи. Менә бу елда без 20-21 уку елы нәтиҗәләре буенча районыбызның иң яхшы көрәш тренерларын билгеләп үтәсебез килә. Менә үзегезнең балаларыгызны көрәшкә йөртәсегез килсә, сез шушы кешеләргә, шушларның кулына ышанып тапшыра аласыз аларны. Алардан чемпион ясаячак. Хөрмәтле дуслар, димәк, рейтинг булайрак. Диплом награждается Зарипов Фанис Васильевич за 3-е место в рейтинге среди тренеров по креш Арского муниципального района. Üçüncü урын Фанис Васильевич Шенгулясын тәбрик итәбез. Диплом Ильяс Васильевич безнең 2-нче урын була, әйе. 3-нче урынны 2 тренер бүлешкән. Шулай ук шушындый диплом белән 3-нче урынны алган Галиев Раис Файнисович бүләкләнә.
Reis Fanisovich, rahim etiniz. Meydan sizni alqışlab turadi do'stlar. Bu sizning bolalaringizdan chempion yasay turgan, Orsha yigitlaridan chempion yasay turgan trenerlar. Orsha rayonining eng kuchli trenerlari, aytib kerak Orshaning tugul, respublikaning shunday diplom bilan yosh trener Fazilzanov Ilshad Maratovich bo'laklana ikkinchi o'rin olgan. Ilshad ali kurashni aktiv davom etadi, ham shunday trenerlik ishi bilan shug'ullanadi. Молодец, mana birinchi o'yinchilarda ko'rdi. Ham endi 20-21 o'quv yili natijalari bo'yicha Orsha rayonining kurash trenerlari orasida eng yaxshi trener deb tanilgan Salaxov Marat Radikovich. Marat afandi, shuni ko'ngildan qutlaymiz. Orsha rayonining eng shap, eng usta, eng zotli kurash trenerlari sizning qarshingizda bosib turadi. Aytaylik, ularni bir olqishlab olaylik hali. Olqishlar bushqa, shoqra yalqovlanib o'tirmag'iz. Mana ular. Ularni Orsha yoshlardagi ham sport bo'ligi, ham Orshaning sport maktabi bo'lakli. Rahmat yigitlar, o'ngishlar sizga. O'ngishlar sportning fanatlari, kurashning fanatlari bo'lganingiz uchun bek zo'r rahmat sizga. Qadrli do'stlar, bizning Ovush qilg'oqqa minu yorishi davom etadi. Mana ko'rasiz, bunda ikki yoqda ikki trener, ikki sudya straxovat etib turarlar, immuniyatlashtirib turarlar. Silgi baylangan, mana shu silgini o'zib ketgan kishi yo'q hali. Mana shu silgini o'zib ketgach, uni tag'in tigindirib iskarab mingirib baylaylar. Shunga ko'ra bolalarimizni yorishtirib qarang, shu yorishda qachonda kishi yilgan endi. Kishi bitindi u qimir-qimirga qo'yadir, har vaqt iska urmali. Mana shu Ovush qilg'og'a minudan boshlanib ketaydi u iska urmalovlar. Bu yoqda xalq o'yinlari davom etadi. Bunda bolalar uchun shiratlarni ota-onalar olgan. Все, bunda o'sha so'rlarga ko'chgan. Xamashir bilchurmak, hali ona vatgan kishi yo'q. Tidirishlar bor, lekin vatgan kishi yo'q. Atigi yoqda aytganim şey endi bolalar iPhone kiysalar. Aslida chiqish shaxsiy Hosambi ansambli. Muhtaram qonaqlarimiz, muhtaram tomoshabinlarimiz, endi o'zimizning xalq o'yinlari davom etadi. Shunday aytdingiz, uzoqlarni o'zimizning oila estafetasini boshlamiz. Endi albatta yotvorg'az, ko'p qolamiz, rahim etdingiz. Mira Qur'on varsan, qaysi sadr turjunim, gavhar shahvarsan, qaysi xuta oxusin. Hosambi ansambli o'zining chiqishlarini davom etadi. Sahnada Harizm Biwa. Kimni sever yarsan, boy boy boy, ala göz boy boy boy, kara göz boy boy boy, ala göz gel bera, kara göz gel beri. Kavmetin ya bendedir, bağlar eser viravan, lale bin eşkedin, gunça yürür bağrı kal. Kimni sever yarsan, boy boy boy, ala göz boy boy boy, kara göz boy boy boy, ala göz gel beri, kara göz gel beri.
Казан ансамблі, Хорезм биюі, рахмет, сразу ашысы келе башлады. Жәмағат ашысы келе дегеннен мұнда енді аша туклану нұқталары бик көп. Аларның, конечно, бұл ризықларын бүтірісін үйде ашап бұла. Но мұнда нешіктір бетінде тәмдірәк ол. Жәмағат, Арша Сабан тойында менің ең яратқан халық ойынларының бірісі ол ғаилә эстафетасы. Ол бүгінде болашақ. Сіздердің хәтер тұрғансыздар ғаилә эстафетасын башта әтисе әнисін көтеріп егірі, потом әнисі әтисін көтеріп егірі, потом әтисі малайын көтеріп егірі, олара да әнисі емірқа қыздыра тұра. Хәтересің ме шондай эстафета бола тұрған еді? Міне бүгінде ол болашақ. Міне мені көресі бейт. Менен сол яқтан әтігінде судейский трибуны бар, қолайдан, тышланған профнастилдан. Міне шонда келіп yazылығыз, яғни мәне судья қолын көтері. Ғаилә эстафетасы бик көңіллі өте, үйде қатнашығыз әлі, шақ қатсынар бітінісі. Сабан тойының осылын юғалтмайғалы. Алайса соңғы елларда тамашашылар Сабан тойға просто тамашашы болып қана келе башлады. Әйе, әлік мен Сабан тойларыны алып қына барадырым. Қазір көп Сабан тойда ойынларда да қатнашырға тұры келе. Бір ауылда күресшілер жиылмағаш, өзім шықтым, үшінші орын алдым. Біз үшеуі как раз. Мен сразу біріншісінде көтерттім де, но үшінші орында қалдым, нормально. Шоға көрейдегіз актив болығыз, Арша халқы өзінің активлығын қар уақытта да бізге испат етіп тұра. Түрлі пішмақта түрлі ойынлар бара, әлі бұл майданда ғана түгіл, майданнан шетте бейт. Міне кімдер, мен өзімінде футбол жанатары боларақ, анда футбол майдан шығында міне барып келес келейін, но, конечно, работа не отпускает. Футбол, волейбол ярышлары. Мен енді Арша Сабан тойын алып бара башлағаш қына білдім шундай боче деген спорт түрі бар екенін. Аның ойынша енді ярышлар тамамланған, ол олимпия спорт түрі бетінде. Міне шушындай форматта, міне менің қолда программа бар. Bütün yarışlarında әкірнәп sizге айтып барымын. Көп кішіні қызықсындыра енді қойшан болыр екен от шабышы деп. Жәмәғат от шабышы сағат 1-ге планлаштырған. Демек сағат 1-ге, тағын сағат ярым вақыт қалды. Ничего не планируем. Бүтінімізде от шабышын қараймыз. Анда 3 категорияда отлар шабашақ. Бірінші категория іш отлары. Ансы сіздің білен біз енді. İkincisi yarım şista, hem üçüncüsü şista şabış atları yarışacak. Demek saat 1'de at şabışı bulaşacak, şulayaq Saban toyunun kurki. Ondan sonra Arşa Saban toyunda benim tağım bir yaratatıran konkurs var. Sizin bunda Arşa'da bir zor taş var. Ona ol hazır anı yağır Arşa'gan biraz belekeylengen indi ol. O şuşunda meydandağına tura, şu taşını anı yıl sayın bir yigit koyadır ap gitedir. Onlara Saban toyundan ap gitedi, ikinci yılını getirip koya. Sen tügül ol, yigit değil mi? Мотор жырлыйлар бу егетне, шулай булган жырлап карасын. Күңелендә булган уй хисләрне еракларга илтеп таратсын. Илдә туган, илдә үскән, илнең суларын эчкән, халкыбызның моңлы көе шушы җырчыга күчкән. Сәхнәбез түрендә Татарстанның ат казанган артисты Илгиз Зәкиев. О, шәп егет бу, тыңлый алайдагыз. Сәлам бәйрәм белән барыгызны да. Әйдәгез бергәләп җырлыйк әле. Киттек, һәммә гөлсем. Şulpan qalta valta vata toyun gülsemene uyata gülsem tağlan qırğa barıb ay urağın uyrata gülsem tağlan qırğa barıb ay urağın uyrata basayda önne gelsen gidenlere bögelsen Bosuğunda sur bəxtli şadlar görünsen Basayda önne gelsen gidenlere bögelsen Bosuğunda sur bəxtli şadlar görünsen Bezene gelsem ağladın qalaqını birmi Yarışda da bezenin gelsem ağladın qalaqını birmi Basayda önne gelsen gidenlere bögelsen Basuğunda zor bəxtli şadlar görünsen Basayda önne gelsem gidenlere bögelsen Basuğunda zor bəxtli şadlar görünsen
Bassuunda zor bəxtli şadqıları görünsün. Basayda ümmügüsün, idenləri bögünsün. Bassuunda zor bəxtli şadqıları görünsün. Basayda ümmügüsün, idenləri bögünsün. Bassuunda zor bəxtli şadqıları görünsün. Bravo İlgiz, İlgiz Zakiyev. Qarasam da qarab doymayım İdil boyu qoyunlarına Balar jitekeleşib yalana ayak Шығarıb pisleydir yarına Min yaradım sizin qardaşlarını Hürmet etken kebik yaradan Şuna kurre sizge bağışlanılan Yürek jırlarımni yangardan Qayınlarının jillet yirbəlü Rəxət birəm benim көңілге Bilmem көпме туğra keler iken Tuğan ilim boylap yergen Bağanalı yoldan көз almışam Sulanıp tıra imenler Üsmer imenlerine irkelerge Nazik billi jiller kilgenler Kıyaşqa taba tanga taba Yaz törene taba yol alam Güller arasına ölenlerge Üzenerge kerip yol alam Eğer sizden ayırıp yiraklarga Alıp gite kalsa yollarım Qayın şallavında iş ederemen Tuğan jirine gülme jırlarım Tuğan jirine gülme jırlarım Tuğan jirine gülme jırlarım İlgiz Zakiyev, Tataristan Cumhuriyeti'nin artkazan artisti. Bravo İlgiz, şəp tavuşlu. Instagramına yazılığız Zakiyev, нижний подчеркивание İlgiz, ilenmegen. Dostlar, biz əzgirə kirib шығайық. Бейдірсіңдер, Ренат, біз селитірейік. Ренат Алиясыневем, Ренат Загитович. Қайырлыкен, байрам білен. Күрәшшілер естіларына. Қайыр біз ең әне балалар арасында күрәші башлаймыз. Әне балалар, садик балалары мейданға, күрәш мейданына шығуымызды сұрап қалабыз. Рахим етіңіз. Sarandonga, yo llamé cantar cuando yo tenía dinero. Me llamaban Don Tomás cuando yo tenía dinero. Me llamaban Don Tomás, como ahora ya no lo tengo. Ay, me llaman Tomás Tamás. Sarandonga, y nos vamos a comer. Sarandonga, que un arroz con bacalao. Sarandonga, ya en lo alto del puerto. Sarandonga, que mañana es domingo. Sarandonga, Sarandonga.
yo te me cantar, sarandonga, yo te me cantar, sarandonga, yo te me cantar, sarandonga, oye me cantar. Así se cantan los gitanos. Qozonbi ansambli, bravo. Ortdan birni ko'rdingizmi? Bir yigit biydi, haligina тоже onsi bularning trenerlari. Или просто TikTokchilar. Qavlab bo'lmaydi shuni. Shunga sayrlanib tursa, shu narsachiri. Do'stlar, kurashni boshlab yuboramiz. Urra, urra! Sabon to'yining ko'rki, sabon to'yining yuragi. Ul tatar kurashi. Balalarni chaqiramiz kilamga, kurashga. Yarishlarning bosh hukmdori hurmatli Rinat Abay Zagitovich. Rinat Abay, so'z sizga. Hurmatli kurashchilar, kilam o'rtasına Sadiq balalarni chaqiramiz. Rahim etingiz. Eng boshda endi bo'lajak batirlarni ishontiramiz. Aydagiz, qizora Orshada demak, bolalar bog'chasidan kurashga boshlaylar. Sadiq balalari, kim Sadiqqa ertirgan bolalarni atiyanilarga kurashga chiqaramiz, pожалуйста. Ayda, azrakni shab kirsinlar, balki kurash ushab ketiralarga. Jibargiz bolalarni uyalmag'iz. Hozir atiyanilar bolalarini jibarga qo'rqalar. Ishqindirib jibargiz, azrak kirib ketsinlar shunda xalq orasida, sotsiumda bitdilar. Kelajakda yashayishlar shunga ko'ra. Ularni baribir qachonda bo'lsa chiqarib jibarasiz bo'lar. Shunga ko'ra bunda kurash kilamini chiqarig'iz, o'zingiz qarab turig'iz. Balki ular прирожденный kurashchilardir. Qadrli do'stlar, tag'in bir anons yasab olayim. Oila estafetasini yozilirga tilasangiz, rahim etingiz. Sudyalar sizni kutalar. Eng ko'ngilli xalq o'yinlarining birisi ul oila estafetasi. Ana bunda qizlar igra boshlaganlar. Qizlarniki bigrak motor endi olayı. Alar вообще shunday motor deb yigiralar, alarning betida amortizatorlar da shart. Alda qirlar, qirda igen şovlar, mol oңыштан xabar kitirib, o'z yog'ining erkin havaсын har kim suluy bizda erkin ittirib, suluysingda tugan yoqlaringning jonga rahat bergan havaсын, motorlig'in tuyib tugan yoqning shotlig'ingdan jirlab olasın. Tatarstanның xalq artisti İlsaf. Aytag'iz, olqishlari bilan qarshi olaymiz. Qarasinglar qonaqlar bizda bugun İlsaf. Anga kepkada berganlar sırası Orshaniki. Oo! Qadrlaganlar, beraymi mikrofonni? Meniki sili turganroq endi. Qabısıb gelin. Ras. Bayram bilan hurmatli do'stlar, hurmatli arshalar. Sondu baştay, gayrı garmun, var dünyamınga tuğlar. Güngülge şuşaman kerse, yerrekler şırgatular. Jırlamışan işip bizim, canımsız bulman yaşa. Jırlarıma janır işip, kartımsız bulman yaşa. Jırlamışan işip bizim, canımsız bulman yaşa. Jırlarıma janır işip, kartımsız bulman yaşa. Muhterem konuklarımız indi bizning sanavlı minutlarımızdan boks yarışına başlanıp kete. Aydagiz, rahim etiniz. Albatta bizning bugungi kunda yoshlarlar ham Olishda shahari ishtirok
рахмет, хөрмәтле арчалылар. Бик каты кул шаптыгыз, рахмет, булай ишеткән юк иде. Рахмет, бәйрәмнәр мөбарәк булсын. Дәвам итәбез тану җырларым белән. Кайталар кыр казлары. Өткенебез шәйді санаулы вақытларыбыздан бокс ярышы башланып китә. Рәхим итегез. Татарстанның халық артисты Ильсаф. Менә халық артисты шул инде сразу фанатлар да чыга башлады. Әйе. Икәү бар. Аллага шөкер. Хәзер әкренләп җыелалар монда. Киттек. Әйдәгез. Подтанцовка. Хорошо. Давай. Барыгызга да танышыр, хөрмәтле дуслар, рәхим итеп. Кабул итегез. Әбиләр, чуагы. Güreşçiler güreşe başladı. Karabız әле. Barçanın en yaş güreşçileri. Yok, en yaşı mı ne kilegi nerede efendim? En
Татарстан Cumhuriyeti'nin халық артисті İlsaf. Рахмет инде. Қадірлі достар, міне тағын бір анонс ясап кетейін. Мен бетінде мәйданда болған вақиғаларын сізге айтып барам. Туры қылғаға міну ярышы башланып кетті. Қылғаны бұйыл көшіргендер біразына шеткерек, ол түрдерек. Аршаның бүтін электрикларын бағанаға міне тұрған, һәм как минимум бірер отына тырнағын кесмеген кішілеріні бүтінісін шында шақырамыз. Туры қылғаға мінерге, анда там будет жарко, анда бек қызу болашақ. Әлі міне біреу маташып қарады, әлігіне көргенсіздер. Яртысына да мініп жете алмады. Бағана бек юан, аны қышақлар ішінде шақтығына күш керек. Жаңа көрі әйдәгіз, аның бетінде ұсталары бар. Әлбәтті, әр кіші де анда бағанаға міне алмай, аның үшін мақсус әзірленелер кішілер. Ел бойы тренировация етелер. Һәм енді шушында өздерінің арша сабан тойында ұсталықтарын көрсетелер.
Кадерле кунаклар, хөрмәтле көрәш яратучылар, без менә ел сайын бер хатаны кабатлыйбыз сезнең белән. Кемнәрнең туганнары, балалары көрәшә, алар инде һәр вакытта мәйдан янына килеп басалар. Һәм аларның артларында, тегендә күләгәдә утырып калган дәвәниләрне, әбиләрне, бабайларны бер дә уйламыйлар инде. Безнең бит инде шундый бер характер бар, без кеше турында су уйламыйбыз, самыйганны безгә күрсен. Шуңа күрә кемнәр менә монда мәйданга кирип көрәшне карый, пожалуйста, шүгәләгез, утырыгыз яки ятыгыз, артта әбиләрегез, бабайларыгыз, ветераннар көрәшне тоже күрәселәр килә бит. Шуңа күрә әйдәгез, андый хатаны ясамыйга, дияме, мәйданга кергәнсез икән, балаларыгыз көрәшә икән, зинһар утырып карагыз. Ширәм, чиста, анда утырудан бер нәрсә дә булмый. Ярыймы, шундый зур үтенеч. Чөнки бөтен эшендә көрәш күрәсе килә. Без бөтенебез яратабыз көрәшне, ул безнең милли спорт төре. Шуңа күрә зинһар өчен үзегез турында гына уйламагыз, башкаларга да мөмкинлек бирегез көрәшне күзәтергә. Бәлки аларның анда оныклары көрәшә торгандыр. Әби анда дәвәни мәсәлән турып килергә монда шитен, күрәсе килә оныкның көрәшкәнен. Шуңа күрә зинһар өчен башкалар турында да уйлагыз. Күңелемне киереп ашыйм әле. Бүген минем изге бәйрәмем. Яшьлегемдә турып калган җыр көйләрем кайтты әйләнеп. Сәхнәбез түрендә Ләйсән халык вокаль ансамбле. Бик зур рәхмәт, кызлар. Браво! Браво! Тагын җырлыйсызмы? Әйдәгез, сезне тыңларга рәхәт. Дуслар, менә монда iPhone-лар кискән җирдә кемдер телефонын чыгып калдырган. Samsung кем беренче килә шуңа бирәм. Просто кемне дигән белмим барыбер. Ой,
Туктамый! Ой, ой, борышларым яндыра йөрәгемне, Христер утында янасың, әллә сиз мине исерме? Рәхмәт кызлар, рәхмәт. Ана егеткә ничек көч бирдегез, күрдегезме? Ха, минем җитә. Брат, бөтен мәйдан сиңа карый, зинһар, минем җитә, күр, ярыймы? Төшү не обязательно, минем җит. Самый главный. Бер кешендә кулга башында калганы юк, ана беренче төшерсең. Дуслар, уенчыклар кискән җирдә кемдер телефонын тотып калдырган. Менә Samsung килеп алыгыз, ярыймы? Мин хәзер авыздан микрофон алам да 3 тапкыр кычкырам. 3 тапкыр кычкыраш, берсе килмәсә телефон миңа кала. Телефоннар тапсагыз, алып килегез миңа, мин алып китермен Казанга Ломбардка. Инде шулай ук, әлбәттә безнең хәрәкәттә шулай ук. Телефон табып, футбол дип әйтәләр. Юк, футбол түгел, дөньядагы иң популяр уен ул шүлмәк бату. Карас, күпме кеше чиратка баскан. Камаш шул шүлмәкне вата алмыйлар. Ул ватыла торганмы? Аны ватырга кирәкме? Шушы шүлмәкне ваткан шуй дибез, ярыймы? Кичке 1 сәгать 10-ларга хәтле барырга тиеш бу уен. Сабан туйы котлы булсын, дуслар. Җыр һәм бию бүген тынмасын. Шын йөрәктән чыккан дәртле җырлар күңелләрне сезнең нурласын. Рафис Калимуллин. Шәп егет Рафис Калимуллинны алкышлыгы хәзер кыздырачак. Yazılar yazmını, sensiz tağın arı tağmını. Yanaşımda seni bulmazsan köngül tolu zarımını. Tağlarımı da sen minim, yazlarımı da sen minim. Məhəbbətim illərini də, nazlarımı da sen minim. Tağlarımı da sen minim, yazlarımı da sen minim. Məhəbbətim illərini də, nazlarımı da sen minim. Irtələrdə tankışı Minə köklərə kötərgən işin suyum ikən şuşu Dağlarımı da sen minim Yazlarımı da sen minim Məhəbbətim illərini də Nazlarımı da sen minim Dağlarımı da sen minim Yazlarımı da sen minim Məhəbbətim illərini də Nazlarımı da sen minim Yaşıyalı ortak bulğanı kiskəsi nətkənə Dağlarımı da sen minim Yazlarımı da sen minim Məhəbbətim illərini də Nazlarımı da sen minim Dağlarımı da sen minim Yazlarımı da sen minim Məhəbbətim illərini də Nazlarımı da sen minim Nazlarımı da sen minim Dağlarımı da sen minim Yazlarımı da sen minim Məhəbbətim illərini də Nazlarımı da sen minim Күргән көннән алып
Тыңғы тапмай жаным бірді Сен яшайсың ойларымда Хислерімді тілегімді Yıldız kabız tünlerimde Kıyışım o günlerimde Devasım o günlerimde Sine küzlük barışlarım Yüzler minler arasından Yo'g'altirga hech haqqim yo'q Seni izlab tabasım bor Qarshim oshiq suygan yarim Izgalangan yuragimni Davolatsin nurlarim Qarshim oshiq suygan yarim Izgalangan yuragimni Davolatsin nurlarim Seni ko'rgan kundan olib His tashqini ko'nglimda Ketam qabat uchrashuvni Yashavlar yo'q sensiz yerda Sen Suygan yorim birdan birim Sening kelar yo'llaringga Arish bo'lib tugalarim Sen Suygan yorim birdan birim Sening kelar yo'llaringga Arish bo'lib tugalarim Suygan yorim birdan birim Sening kelar yo'llaringga Arish bo'lib tugalarim Suygan yorim birdan birim Sening kelar yo'llaringga Arish bo'lib tugalarim Hayda biyitemiz barısını. Tağım bir dene. Dostlar bir kere biyi gelin yarayma. Bula mı? Hayda kovalda gelin benim orta kızlar. Olarak şırgız hele. Güreşçiler iddialarına bizning birinchi kılamda Sadik Bağlar kılaşı. İkinci kılamda endi ikinci klasga kadar maktab bolalarni chaqiramiz. Yaş bo'lib balqadangda ko'nglime hürildin Suyi to'la yuragimdan mannar bo'lib tugilding Hozir endi sen qoydasing qoylardasing yerisin Alla endi unutdingmi nek yonima kelmaysin Ketam jonim ketam tonglar otganda Zangir suvli kunlarime bara qishlar qo'yganda Ketam jonim ketam tonglar otganda Zangir suvli kunlarime bara qishlar qo'yganda Birga ketdik.
erem sine, erem müte yazlarım. Sina degen sözlerim var, yüreğinde nazlarım. Elleğinde unuttun mu, vəqdələr birgəninle. Barak kışlarday sırlaşıp, üzülüp süygeninle. Ketem canım, ketem tanlar hakkında. Zenge sulu küllerime, barak kışlar koykanda. Ketem canım, ketem tanlar hakkında. Zenge sulu küllerime, barak kışlar koykanda. Kular birge. Ketem canım, ketem tanlar hakkında. Zengir sulu küllerime, barak kışlar koykanda. Ketem canım, ketem tanlar hakkında. Zengir sulu küllerime, barak kışlar koykanda. Ketem canım, ketem tanlar hakkında. Zenge sulu küllerime, barak kışlar koykanda. Ketem canım, ketem tanlar hakkında. Zenge sulu küllerime, barak kışlar koykanda. Ularşa siz koyu. Wow, kular. No, birge gittik, iyi. Рафис Каримуллин, рахмат брат, рахмат. Рафис жылаған вақытта мен бүтін майданда яңадан бір қарап шықтым. Достар, әліге туры қылға бір кіші де берішмей. Мен қалса кіманың үстіремлім жетер шыл жеңешек. Турығына түгіл ауыш қылға да бір кіші берішмей. Сізде көрдіңіз молын әтігінде боксерлар, яш егітлер, полный зурлар, шақыламалар. Мен қалса мұнда ең ауралардың әнейлеріне қарап тұралар, малайларын қиынилар, әлалар бір нәрсе ши алмайлар. Мен қалса малайлар түшкеннен соң әнейлерін мінгірге керек. Сабан туйы бүгін милли бәйрәм, күңгілләрдә қисаны, бірдәм ішләп, бірдәм бәйрәм етігәлі, сүрір... Хөрмәтле көрәшчеләр игътибарына, үшінші классқа қадар болған яш балаларын шақырып қалабыз. Балалар бақшасы күрәшчеләре менә инде хәзер тиздән җиңүчене ачыклаячаклар. Алар монда полный зурлар шашылай ук, сөлгеләр тотышып, җирәбәләр үткәреп көрәшеп яталар. Икенче мәйданда димәк мәктәп укучылары көрәшә башлый. Өченче сыйныфка кадәр мәктәп балаларын чакырабыз. Чакырабыз икенче келәмгә. Аннан соң инде безнең 36 килограммга кадәр булган яшь үсмерләр әзерләнеп торабыз. Бәйрәм белән арчалылар. Бер күрешү үзе бер гомер. Яткар. Тәнинде күптән очрашкан юк, хәтерлимсез бергә чакларны. Күңелләрдә йөргән татлы сагыш, шул чакларның моңлы ядкәре. Күңелләрдә йөргән татлы сагыш, шул чакларның моңлы ядкәре. Уртакыйды хисләр айлы кишеләр, без кердемәдек анда якларны. Күңелләрдә йөргән дуслык хисе, шул чакларның моңлы ядкәре. Күңелләрдә йөргән дуслык хисе, шул чакларның моңлы ядкәре. Күңелләрдә йөргән дуслык хисе, шул чакларның моңлы
yetkari. Birge otqan ümit dolu jırına, yüreğimde min qat yatladı. O'tganlardan barışul jir qoldi, ul jir bizga yoshlik yetkari. O'tganlardan barışul jir qoldi, ul jir bizga yoshlik yetkari. Ul jir bizga yoshlik yetkari. Sanı doğaçta uyaqırmay qonar talı bulmasa, sanı doğaçta uyaqırmay qonar talı bulmasa, yaşavlarning niyami bar ko'tar kishing bulmasa, yaşavlarning niyami bar ko'tar kishing bulmasa. Bu seni mening parqanatim, bu seni yanımda gana. Bu seni mening parqanatim, bu seni yanımda gana. Ömür keyler matruza yaratıp tursan gana. Ömür keyler matruza yaratıp tursan gana. Qanatыбыз qayrilmasin turmush yo'lan uzg'anda, qanatыбыз qayrilmasin turmush yo'lan uzg'anda. Men baxtli sening bilan seni yonimda bo'lganda, men baxtli sening bilan seni yonimda bo'lganda. Yaşavlarning niyami bor siyar kishing bo'lmasa, yaşavlarning niyami bor siyar kishing bo'lmasa, joni qayim deb seni yoring kutib turmasa, joni qayim deb seni yoring kutib turmasa. Yaşavlarning niyami bar ko'tar kishing bo'lmasa, bag'rikayim deb seni sog'inib kutib olmasa, g'umr kaylar matruza yaratib tursan g'ana, g'umr kaylar matruza yaratib tursan g'ana. Dostlar, mana bunda shunday konkurs var. Zo'r rahmat sizga. Shunday qiziqli konkurs var bunda. Kimning shilagida azroq suv qoladi degan. Qizlar, konkursni birozgina siz o'yinni anglab bitirmangiz oxirisi. Yugurib kelgandan so'ng shilakda suv qolirga tiyish. Yarimi, unda tugilirga tiyish tugil. Bundali bilasizmi, birinchi kilogina tugil, suvni to'kmasga kerak, shunday shartida bor. Qadrli do'stlar, menga qolsa agar siz to'g'ri bag'ana qamlarga o'ylaysiz ekan, bir balakash yigit minib bora. Siz menga qolsa minmasagizda borib shu bag'anani quchoqlab bo'lsa-da qorarga tiyish. Niqadar ol tüpten yuvan, ham ol ali bir kishiga da berishmadi. Ham bugun berishirmikan yo'q ekan. Mana bizning aliga Sabantoyning eng tüp dilemmasi shul. Kimlar Sabantoyga kelib qo'shildi? Men qabatdan ostiqlab o'tasim kela. Sabantoyning ko'rki bo'lgan otlar shabishi soat 1 da bo'lacak. Mana tugal yarım soatdan Orshaning tüp ipodromunda otlar shabishi bo'lacak. 3 kategoriyada otlar qish sinashacaklar. Ol ish otlari, andan so'ng yarım shabish otlari ham endi professionallar. Hayırlıkın Arsha, beyramına, tamam bir tapmanı.
akkan şişmelerini Suda oşun yaradan Oynap jırlap yermesiydim yaşağım dip janadan Oynap jırlap yermesiydim yaşağım dip janadan Balay deyip uylamadın Balay deyip uylamadın Balay deyip uylamadın Balay deyip uylamadın Yaşağım matur şağım Üter deyip uylamadın Yaşağım matur şağım Üter deyip uylamadın Su eylene Tulgana kübeklene 18'de 19'da bar dünyası eylene 18'de 19'da bar dünyası eylene Balay deyip uylamadın Balay deyip uylamadın Balay deyip uylamadın Balay deyip uylamadın Yaşağım matur şağım Üter deyip uylamadın Yaşağım matur şağım Üter deyip uylamadın Şokların gel şokların Senin de ötereli Olma kibik matur şağın Kızlar hayrelemegiz Flaşıkla yeri bitirek girek Olma kibik matur şağın İsine düşereli Balay deyip uylamadın Balay deyip uylamadın Balay deyip uylamadın Balay deyip uylamadın Yaşağım matur şağım Üter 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 deyip uylamadın Üter deyip uylamadın Saban toylarımız mübarek olsun hürmetli dostlar Hürmetli orşalılar, orşa konakları Neyden bilesiz mi? Hey! Biz rahmet Avsi yanga teknologiyalar kullanıp yürü Kiyendere arşa Fedil, Fedil Beni Instagram'a koymayasın что ли bu yıl? Обязательно koyalım Hey, gittik bir gel yap Dikinde yakınarak bassan yarı mı? Yakınarak varıp cırlasan Yarı mı? Para senin kirpiklerin, para senin küzlerin Para senin kirpiklerin, para senin küzlerin Nurlar silip yanıp dura senin matur yüzlerin Nurlar silip yanıp dura senin matur yüzlerin Kirpiklerin kapara, elle parıltasın mı? Yılmayıp para balasın, elle yaratasın mı? Kirpiklerin kapara, elle parıltasın mı? Yılmayıp para balasın, elle yaratasın mı? Unta almayım yaşağımı, haman oyluyum yüzünü Unta almayım yaşağımı, haman oyluyum yüzünü Sata bargaş etken idin bir kılsamla süzünü Sata bargaş etken idin bir kılsamla süzünü Kirpiklerin kapkara, elle parıltasın mı? Yılmayıp para balasın, elle yaratasın
Yakınırak gelsen kul çabalar iken. Bekse rahmet. Nişanladı şöyle. Bekse rahmet. Beyrem kömüllü bara. Malatsı rahmet. Kara senin küzlerin, bedre ızın şeşlerin. Kara senin küzlerinde bedre ızın şeşlerin. Şımırt kara küzlerini kabat kabat übermin. Şımırt kara küzlerini kabat kabat übermin. Kirpiklerin kapkara, elle paraltasın mı? Yılmayıp kara balasın, elle yaratasın mı? Kirpiklerin kapkara, elle paraltasın mı? Yılmayıp kara balasın, elle yaratasın mı? Yılmayırken küzlerini bitlerinden üpkende. Yılmayırken küzlerini bitlerinden üpkende. İzlip izlip dağırkayım seni sildim üskende. İzlip izlip dağırkayım seni sildim üskende. Kirpiklerin kapkara, elle parıltasın mı? Yılmayıp kara balasın, elle yaratasın mı? Kirpiklerin kapkara, elle parıltasın mı? Yılmayıp kara balasın, elle yaratasın mı? Kirpiklerin kapkara, elle parıltasın mı? Yılmayıp kara balasın, elle yaratasın mı? Kirpiklerin kapkara, elle parıltasın mı? Yılmayıp kara balasın, elle yaratasın mı? Yılmayıp kara balasın, elle yaratasın mı? Doğum Nurkat Beyramı'da hürmetli dostlar. Bizden sağ olayık. Allah beyinlerde şulaştırışı beyram edirge nasip olsun. Sizge ayırım rahmet. Bek rahmet, İlsaf. Bizim Arşa Sabantuyu'nun konağı. Bek rahmet. Hürmetli dostlar, mine bizim kolda aşıma. Aha, bizim bunda kolda korobka kamanda Arşa'nın en gayretli eteşi. Onun ismi de var. Onun ismi Habib. Kimden şu eteşini tutası girer? 10 gramında kiririz bizim yanına. Bağlar, abiler, apalar. Kimden eteşi tutası girer? Kimden eteş kurganı var? Kurganı bulmaganlar da. Buna gitti. Все, поехали. İrşad Kaptül Fertuşka yürü. Bu gayretli eteş. O tizgahı tutturmay. Ay ay ay. Aha, koşasına kayıttı. Koşasına. Tağın birov var. Tağın birov. Все, matırım seni kutluyoruz yeme. Suya sıtıgül birov. Yaşasın. Sahne türünde. Ozan bazarından olur demiş koşla baldağım. Ozan bazarından olur demiş koşla baldağım. Belki rahat günler bulur bilim bulmay oldağım. Belki rahat günler bulur bilim bulmay oldağım. Bazan uğramları doşlan deşişmiler oşlan. Bazan uğramları doşlan deşişmiler oşlan. Tirli yaklarga daraldık da adaştık. Tirli yaklarga daraldık da adaştık. Bazan boylarında yürgen şaplarını sağınırsın. Bazan boylarında yürgen şaplarını sağınırsın. Gidbelerin kilme yakın otuna kabanırsın. Gidbelerin kilme yakın otuna kabanırsın. Oynadıktım garmonunu bağlamış kenkiyine. Oynadıktım garmonunu bağlamış kenkiyine. Şul bağlamış kenkiyine gönüllerim suyuna. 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 Kuremiz şamiler mi? Kaçırma bitirsinler kuremiz. Dostlar. Bağır ağa bilip baralar koran seni. Askarı Filfat abi. 68 yaş.
Dostlar, konsertmizga to'xtab turing, shunday motor voqealar bor maydonda, bitirisini kuzatib qolasiz kerak. Bag'anaga minib bora Askarov Ilfatoviy 68 yosh. Ham u o'ng'aydi minib shita hozir do'stlar, olqishlar berigan Ilfatoviyga. Bravo, Munamid. Favoritlar Ilfatoviy, nechisi anda? Oho. Hayda, birer tryuk ko'rsatib ol. Hurmatli yurtdoshlar, bizning yosh bolalar arasida, sadiq bolalar arasida kurash tamomlandi. Bizning 3-chi o'rinda Kasha yigiti Vali Ahmetov Ramir. Qo'l shababas kashalar, qayda arshalar sulayib. 2-chi o'rinda Husniddinov Aynur arsha yigiti. 1-chi o'rinda Shamsuddinov Ramazon arshadan. Ham 4-chi o'rinda Muborakov Radir. Eng yosh motorlarni tabriklaymiz yigitlar. Tabriklaymiz. Men qolsa sizning olqishlar ularga kelajakda niqlab kurash bilan shug'ullana boshlarga etargich bo'lirga mumkin. Shokira qo'llarini shalamagiz. 4-chi o'rinda Muborakov Radmir, qaydasiz? Arsha yigiti. Sizga da bo'lak bor. Yo'lanishga bo'lish, pожалуйста. Rahmat sizga. Kelajakda zo'r o'ngishlar tilaymiz. Mana shulay kelajakda da shu o'ringa minirga yasalami? Ilfatoviy tugunda bag'anadan chiqqan vaqtda cha breakdance-da o'ynab ola. Shokira qorag'iz Ilfatoviyni minungina tugul tushunda. Biz do'stlar bo'laklab ketamiz hozir uzunlikqa sikru yarışında jenguvchilarni. Xotin-qizlar arasida birinchi o'rin olgan Gayfulina Elfiya Orshadan. U 399 metrga sikirgan. 399 metrga? Yo'qdir, 3 metr 99 santimetrgadir. Aytdim 399 metr o'yla qo'yib olamiz. Ishib ketirgan bor. Birinchi kalamga bizning 36 kilogramga qadar bo'lgan yosh kurashchilar shokirlar. Ikkinchi o'rin APK, uchinchi o'rin Salihova Sabina. APKdan. Yigitlar orasida birinchi o'rin olgan Galimov Niyaz Sobadan. 5 metrdan 11 santimetrga sikirgan. Ikkinchi o'rin olgan Nurullin Ilnas APKdan. Uchinchi o'rinda Akulinin Igor. Raqib etingiz bo'laklarga mundashingiz bir topqir aytdim, bu yerdan qabatlamayman. Chiqmasangiz bo'lagingiz menga. Hamlamda yigitlar arasında urmalab, mukalab, orqan tortib yarışı boshlanib ketdi. Siz ularga yordam etib kerak tugul. Bolalar, siz ketingiz, obilarning qo'lisini olib, bu yoqqa qo'yingiz. Etilarning kurashlari bor bit. Ayda, bu yoqqa tava ovshroq, aybatrak tortila. Sho, bo'ldi, jingni bo'ysin. Tegisi oldi. Demak, qilg'oga iska birgina kishi minib jetdi kimik tuyula menga men kuzatib borga tirishdim. Bu bizning Askarov Ilfatoviy. Askarov Ilfatoviy endi yil sayin bu yarışlarda qatnasha, hammani biz bu yarışlarning favoriti deb ataymiz. O'yinlar davom etadi. Menda bitirisida kommentariy berib ulgurib bo'lmay. Siz ko'ngilingizga xush kelganini o'zingiz qarag'iz. Kimlardir boksga muhibban ketadilar, yigitlar hamon to'qnashuvlar, kimdir kurashga muhibban ketadi, kimdir konsert qori, kimdir o'zining bolalarini yarışlarda qatnashtiradi. Har kishi Sabantoy maydonida o'zining ko'ngliga xush kelgan o'yinni tobar kimik tuyula menga. Shunga ko'ra David Indul Sabantoy, shunga ko'ra ana Totarning olimpiadasi deb ataylar. Xalqning kir tovushundan yondirib turgan plyajni voleybol konsert eskina o'yin kulki yozlar kibik o'limsiz sen Sabantoyi gulchechekli bulunlarda gurlashamiz, jirlashamiz. Bigrak motor, bigrak yamli. Hurmatli yosh kurashchilar e'tiborga birinchi kalamga 36 kilogramga qadar yosh kurashchilar shokirlar. Plyaj voleybol orasida jenguvchilarni bo'laklab ketamiz. Ikkinchi o'rin olgan Biyikdov. Üçüncü o'rinda Biyikdov qizlari. Biyikdov 1 qizlari. Ikkinchi o'rinda Biyikdov 2 qizlari. Bilasizmi kimlar birinchi o'rinda? Birinchi o'rinda Orsha qizlari. Yehey! Bu yoqqa qarag'iz qizlar. Siz ortdan da motor kanishda bu yoqqa qarag'iz. Tribuna bu yoqda bo'lgan tomoshalar qizlar xuddi siz shunday shiberlar. Voleybol qolaga borasi bo'lgan ekan. Bilmay qoldik ay, mana o'sha jenguvchilar belgili. Biyikdov ham Orsha. Birinchi o'rinda Orsha qizlari. Bravo, молодцы. Muhtaram tomoshalarimiz, olqishlari bilan qo'yib, sahnada Elmira Nag'imova. Orsha rayoni yoshlar ishlar ham sport bo'ligi yetakchisi Ilyas Nursilovich. Qizlar, rahmat sizga. Bravo. Xayrli kunlar esanlarmisiz, Orsha. Sabantoylar muborak bo'lsin. Bayramlar siz uchun kunida. Nag'imova. Ömrümüzü gülegenne bir dolu kabir
Bärin böyle minutunun Silip yaşöleri Bəxtinin özü iken ul Gümür ütüp bara Yürekkeyim yana Yürek yolkınına Gazaplarını salma Seni canım siyen Soğuşlardan yanıp giyen Mehabetini saklı Yolguşlardan onu yoklu Degen tiren gülün sularını şeridin Senin bilen şu küllerde Okkuş bulup yüzer idin Gümür ütüp bara Yürekkeyim yana Yürek yolkınına Gazaplarını salma Seni canım siyen Soğuşlardan yanıp giyen Mehabetini saklayıp Yolguşlardan onu yoklayıp Yolkınına Gazaplarını salma Seni canım siyen Soğuşlardan yanıp giyen Mehabetini saklayıp Yolguşlardan onu yoklayıp Yolu qavatlanmay uzgan gümür qaytmay yol Qadrini bilib yashik janıyım Har minutının birge vaqti Gümür ütüp bara Yürekkeyim yana Yürek yolkınına Gazaplarını salma Seni canım siyen Soğuşlardan yanıp giyen Mehabetini saklayıp Yolguşlardan onu yoklayıp Yürekkeyim yana Yürek yolkınına Gazaplarını salma Seni canım siyen Soğuşlardan yanıp giyen Mehabetini saklayıp Yolguşlardan onu yoklayıp Beyram veren dostlar. Çıkışımızda devam etemiz. Üryan aşırılarımı bilsin. Жылап кетесім келе. Yandırma yüreğimi. Buyurup yandıra sürmeniz yüreklerini yemi dostlar. Minsimsiz bizi gelme. Gözlerin dolu sırasının yılmayasın sen belep Yandırasın yüreğimni qarashing o'tatelib Gözlerin dolu
unuttum indi degende kilesinde şığasın Eytege eşikim neredele kavuşturuş arasın Unuttum indi degende kilesinde şığasın Eytege eşikim neredele kavuşturuş arasın Yandırma yüreğimi üzmele uzagimni Özüm gene bilemeyecek min sensiz tüzgenimini Yandırma yüreğimi üzmele uzagimni Özüm gene bilemeyecek min sensiz tüzgenimini Yandırma kıydırma Özüm gene bilemeyecek min sensiz tüzgenimini Elmira Naqimova. Zo'r rahmat. Butun xalq jiyildi. Seni kulmaga qiziqsinib qarab turib. Allohga shukr. Ay qo'yin oldi ekan deb. Ketdik kelasi shirin. Bir-birimizni yaratgan. Bir ko'ruvda sevdim desang, farishtaga tenglisan. Yo'llarimda Alloh bergan olsa shashagim desang. Bir ko'ruvda sevdim desang, farishtaga tenglisan. Yo'llarimda Alloh bergan olsa shashagim desang. Sen meni yaratgan, menmi seni yaratgan. Allayingda ikki bizda bir-birimizni qaratgan. Sen meni yaratgan, menmi seni yaratgan. Allayingda ikki bizda bir-birimizni qaratgan. Allayingda ikki bizda bir-birimizni qaratgan. Seni ko'rdim, izlab sevdim, tun uyqularim qochdi. Senga bo'lgan muhabbatim bekli yurakni ochdi. Seni ko'rdim, izlab sevdim, tun uyqularim qochdi. Senga bo'lgan muhabbatim bekli yurakni ochdi. Sen meni yaratgan, menmi seni yaratgan. Allayingda ikki bizda bir-birimizni qaratgan. Sen meni yaratgan, menmi seni yaratgan. Allayingda ikki bizda bir-birimizni qaratgan. Allayingda ikki bizda bir-birimizni qaratgan. Baxt yulduz ostunda tug'andir bizning suyu. Dik kelmasin shitlab bo'lsin bizni sog'ishdan kuyu. Baxt yulduz ostunda tug'andir bizning suyu. Dik kelmasin shitlab bo'lsin bizni sog'ishdan kuyu. Sen meni yaratgan, menmi seni yaratgan. Allayingda ikki bizda bir-birimizni qaratgan. Sen meni yaratgan, menmi seni yaratgan. Allayingda ikki bizda bir-birimizni qaratgan. Sen meni yaratgan, menmi seni yaratgan. Allayingda ikki bizda bir-birimizni qaratgan. Allayingda ikki bizda bir-birimizni qaratgan. La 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 Elmira Naqimova. Do'stlar, biz tezgina bo'laklab oldik hali qiziqqa sekiruvchilarni. Birinchi o'rinda qizlar orasida Yolada Gataulin Alfiya, ikkinchi o'rinda Sattar Vasiliya, uchinchi o'rinda Salahova Sabina. Qizlar to'playversiz shu ko'ngildan qo'ya shunchimiz. Ruslan Kiromotinov. Hayda, topshiramiz. O'zim bosirman birga bo'lmasa. Bu
dünyada seni bulmasan kimini yaratır idin Şatılık kaygı sağışımını nişik taratır idin Yazmış jilime kabetirin korattır ayırmasın Utqa salsın suğa salsın tiksinler ayırmasın Yazmış jilime kabetirin korattır ayırmasın Utqa salsın suğa salsın tiksinler ayırmasın Bu dünyada sen bulmasan suyu bulur ideme Sandığı ağaçlar dik durganda sayrap durur ideme Yazmış jilime habetnin kanatını kayırmasın Utqa salsın suğa salsın tiksinden ayırmasın Yazmış jilime habetnin kanatını kayırmasın Utqa salsın suğa salsın tiksinden ayırmasın Bayram sahnesinde İlmir Nagimova hem Ruslan Kerametdinovlar Bu dünyada seni bulmasan koyaş süreler idi Mehabbetimni topolmay canım üzülür idi Yazmış jilime habetini korattır ayırmasın Utqa salsın suğa salsın tiksinmen ayırmasın Yazmış jilime habetini korattır ayırmasın Utqa salsın suğa salsın tiksinmen ayırmasın Utqa salsın suğa salsın tiksinmen ayırmasın Tiksinmen ayırmasın Көп санлы алтын барыс премиясылардың автор башқарушы Эльмира Нагимова. Татарның жеңушісі Руслан Керамутдинов. Бәйрәм белән дуслар, рәхмәт. Руслан Керамутдинов. Әйдәңіз рәхмәтләр бергәләп рәхәтләндереп, мұңланып алыганы. Komşular dama Nige tuğutamay Yıldızlar yana Nige yıkılamay Gözlerin kara Yüreğin yana Dağırın taşı bulsa Unutup kora Gözlerin kara Yüreğim yana Dağırın taşı bulsa Unutup kora Unuta kurme Minem suyune Minem kuzlerine Minem sözlerine Renjib kele Kuyaşım batma İrten gecilde Mine uyatma Renjib kele Kuyaşım batma İrten gecilde Mine uyatma Gidi keşitine de Kulu yağlak bulgan Mini yuvalı aşıtan Baralıp kara Gözlerin kara Yüreğim yana Dağırın
toshi bo'lsa unutib qora ko'zlaring qora yuragim yana bag'ring toshi bo'lsa unutib qora bag'ring toshi bo'lsa unutib qora Ruslan Keramutinov Orsha Saban to'yining beshirchi qulog'i. Aydanglar hurmatlar. Darti jurlari qo'shik. Xibir yo'li deb ataladi. Rahatlanib, baragarab jurlab bir ko'rashigani. Şelter şişime ağa şanlıyıp al yanımın onarım Büdüre tollarga sarılıp soyırı sardı başları Ömür güne bitirge bir vağa davağa diler Ömür başı güzel yaşlık yılga başı şişmeler Ömür güne bitirge bir vağa davağa diler Ömür başı güzel yaşlık yılga başı şişmeler Uğa parini uyular uyulun dünyalarını gizemin Hıyalımda jil gemide taşkınlarda yüzemin Ömür güne bitirgedir vağa davağa diler Ömür başı güzel yaşlık yılga başı şişmeler Sular dingizge vaksa da eğilenip payda babat Şidete yeşerge yazmasın tuğan yağdına karar Ömür güne bittigedir vağa davağa diler Ömür başı güzel yaşlık yılga başı şişmeler Ömür güne bittigedir vağa davağa diler Ömür başı güzel yaşlık yılga başı şişmeler Ömür güne bitirgedir vağa davağa diler Ömür başı güzel yaşlık yılga başı şişmeler Ömür güne bitirgedir vağa davağa diler Ömür başı güzel yaşlık yılga başı şişmeler Ömür güne bitirgedir vağa davağa diler Ömür başı güzel yaşlık yılga başı şişmeler Ömür başı güzel yaşlık yılga başı şişmeler Ruslan Keramutinov rahmat. Azraklar konsertni to'xtatib, tog'on shuni ismini yana. Biz kurashni aytib olgan kutelar bir Tag'in bir jarba. No, ayda sundirib turaylik bir. Kurashlar, bolalar kutelar, qo'ytaslari bor, ularning uylarida qo'ytasi bor. Qo'tlab oldik hali kurashchilarni. Ratoviy so'z sizga. Hurmatli yurtdoshlar, mana bizning 3-sinfga qadar kurash tamom. Mana bunda bizning bo'lajak batirlarimiz bosib turadi. 3-o'rinda Tuban Mataskadan Fazloljanov Ayzat qatlaymiz. Aysat молодец, 3-chi o'rin oldi. 2-chi o'rinda bizning Mindish yigiti Husaynov Dilyus. Qo'l shababimiz mindishlar qo'ydasiz. Mindishlar qo'yadi shushunda. 1-chi o'rinda bizning Fayzrahmonov Ayaz. U bizning bir ko'p topqir endi yoshlar arasida chempion bo'lgani var. Oshitboslar, orshalar zo'r ettirib qo'l shababimiz. Rahmat sizga, молодец. Yigitlar, sizni shu qo'l yaqinlaymiz, sizga konvertlar bilan aytamiz. Ham 1-sentyabr xatni yo'l beramiz sizga, yaraymi? Rahmat.
Анар соң тагын бер мөһим мәгълүмат бар. 2 бала югалган диләр. Берсе 6 яшьлек Ранил исемле бала кара футболкадан. Тапсагыз, пожалуйста, әтиеләренә китереп бирегез, яме? Һәм икенчесе бер кыз тагын, ансы табылды микән инде? Гатаулина Дилә. Динә трибуна янына килегез, пожалуйста. Анар соң менә полицейскийлар бик сораганнар иде. Руслан Кирамутдинов инде моннан карасан да шул Руслан Кирамутдинов. Тегендәрәк барып карасан да шул Руслан Кирамутдинов. Әзгенә арткара китик әле, хәзер иначе бөтенегезне прививка ясарга китәләр. Хәзер бөтенегезне коронавирустан прививка ясарга китәләр, тегендәрәк бармасагыз. Шулай дип куркып булмый хәр. Әзгенә арткара сорыйлар, менә тегендә утыручылар турында уйлагыз инде бераз. Алардан да карыслар килә бит инде. Кәләйдә. Tamam gidiyoruz. Mesela kov çıkarmış olmasın da. Eyleyin arkadaşlar, rahatlar bir bir bal, selkeni bağlayan tuğan yaklar turuna jırların birisi. Tuğan yak su boyları. Sağınım şigitten arsa, qayıtam tuğan yağıma. Ballaşağım qayınlarım, kile minim barışıma. Ey tuğan yak su boylarım, sanduğaşlı dallarım. Sizi de yine deva dava, sağışlanğan canlarım. Ey tuğan yak su boylarım, sanduğaşlı dallarım. Sizi de yine deva dava, sağışlanğan canlarım. Baylardağına yürüsen de, küngelimde tuğan yağın. Bayığı hasretli şağında, savarlık birer dağın. Ey tuğan yak su boylarım, sanduğaşlı dallarım. Sizi de yine deva dava, sağışlanğan canlarım. Ey tuğan yak su boylarım, sanduğaşlı dallarım. Sizi de yine deva dava, sağışlanğan canlarım. Eşit jirlerine qalam tuğan yağımda, bəxt gülün üstlerge yazğan mina şuşunda. Ey tuğan yak su boylarım, sanduğaşlı dallarım. Sizi de yine deva dava, sağışlanğan canlarım. Ey tuğan yak su boylarım, sanduğaşlı dallarım. Sizi de yine deva dava, sağışlanğan canlarım. Sizi de yine deva dava, sağışlanğan canlarım. Sizi de yine deva dava, sağışlanğan canlarım. Rahmat. Rahmat Руслан Кирамутдинов. Бүгінгі Сабан туйыбыздың қадірлі жыршы қонағы. Достар, мұнда күреш қазір серьезный, мұнда уже күреш футболкасы киген егітлер күреше башлады. Бұлар уже зурлар, шақланалар. Концерт яратушылар мұнда табаталатылар. Бізде бүгін қонақта, достар, Татар сахнасы легендасы Гүлзада апа Сафиуллина. Сәлем, яқташларым. Сәлем, Arşa gimine. Beyram bilen sizni, saban tuylar bilen.
Gülsada Safiulida. Salam dürüsü qadırlı konağı. Big zor rahmet. İtken gürle bayram itken halkım isen көңіл şatlana. Ballarım biraz itken jirde. Saban tüyü bugün tantanana. Sahnede Rail Bakiyev qarşılayıq. Şiyelikte şiyep düşen, şiyelikte tanıştık. Kızıl şiyelerge qarab, senin bilen kavuştuk. Yerinlerin şiye gibi, ballıqan tatlığına. Senin aşa ışandım min, məhəbbət saflığına. Yerinlerin şiye gibi, ballıqan tatlığına. Senin aşa ışandım min, məhəbbət saflığına. Şiyelikке koyaş düşen, sibip altın nurların. Ömürde de mini unutmam, bu dünyada seni barın. Yerinlerin şiye gibi, ballıqan tatlığına. Senin aşa ışandım min, məhəbbət saflığına. Yerinlerin şiye gibi, ballıqan tatlığına. Senin aşa ışandım min, məhəbbət saflığına. Şiyelikte rahat bizge, şiyelikte kuvandık. Kızıl şiyelerge qarab, senin bilen uyandık. Yerinlerin şiye gibi, ballıqan tatlığına. Senin aşa ışandım min, məhəbbət saflığına. Yerinlerin şiye gibi, ballıqan tatlığına. Senin aşa ışandım min, məhəbbət saflığına. Yerinlerin şiye gibi, ballıqan tatlığına. Senin aşa ışandım min, məhəbbət saflığına. Yerinlerin şiye gibi, ballıqan tatlığına. Senin aşa ışandım min, məhəbbət saflığına. Senin aşa ışandım min, məhəbbət saflığına. Məhəbbət saflığına. Biz rahmet dostlar, mine hazır yok. Qapşıq soğuşu yarışı başlanıp gide. İr atlar arasında, yarı mı? Qatın kızlara tügül, bağlara tügül, ir atlar, yigitler, mужчины. Бой мешками приглашаются на боксерский ринг на күрәсі. Шулың қырында қапшық соғышы ярышы міне қазір башынан бітірге тұра. Біздің туры қылғаға міну ярышы тамамланған, біз аларын бөлеклеп алдық. Сіз концерт программасын девам еткенше, біздің легендар Ильфат абый үшіншігіне қалған екен шул. Үшіншігіне қалған, аны бір биік тау егіт ұзғанды. Нешік ұялмыш ұзғандыр Ильфат абыйны? Шақ қатам, нешік Ильфат абыйны ұзырға бұла? На сцене народный вокальный ансамбль «Русская песня». Яшьләр шулай әйіндалар, яшьләр дерзки. Үшінші орында Ильфат абый Саматов. Ильфат абый шын күләсін тәбірік етеміз. Легенда. Сіз біздің Самат үйіне легендасы Ильфат абый Саматов. Аскаров, қафы етіңіз. Екінші орында Нұрғалиев Рамиль. Қоясыз. Аршаны Бұсыннан. Бірінші орында Биіктау районы Бульмау егіті Хакимов Ильнас. Молодец, брат.
кума в вино, пригласила кума, да наделала в деревне дура много шума. То ходила все кругом и потом махала, то стучала каблучком, кума зазывала. Эй, кум, куманек, заходи на огонек, за там влюбленными погуляем. Эй, кум, куманек, заходи на огонек, за там влюбленными погуляем с вами. Народился куманек в красную рубаху, на калитку распахнул, сударь с размаху. Взял в руки баян, заиграл, пока не пьян, затянул он песню и пошел к невесте. Взял в руки баян, заиграл, пока не пьян, затянул он песню и пошел к невесте. Услыхала про блины бабка Акулина, пригласила за собой и сноху и сына. Папу с братом и сестрой, да и деверь сынок, папу, деда, внучку и собачку жучку. Папу с братом и сестрой, да и деверь женой, папу, деда, внучку и собачку жучку. Пели песни до утра, до зари плясали, а на утро разбрелись, с собой кума взяли. Вот какая кутерьма, не шумела б ты, кума, кума бы всю ночку кушала блиночки. Вот какая кутерьма, не шумела ты, кума, кума бы всю ночку кушала блиночки. Бик рахмат. Dostlar, mында қазір қотын қызлар үшін екі қызықлы ярыш башланып кете. Мына бірсе букенге басып қапшық сұғышы. Шунда сұғышасыз дайме, мына мында келесіңдер сразу. Мында жеңілді, здесь атам стила. Яғни мында и мында сразу. Тояқ таршына, давай мында жылынып аламыз, андар мында сұғышамыз. Договорились? По тропинке мы гуляли под луной. Говорил ты ласковые мне слова, захмелела, закружилась голова. Говорил ты ласковые мне слова, захмелела, закружилась голова. Крапива ли беда, по дорожке стелится, ну и что же говорят, что мой милый женится. Крапива ли беда, по дорожке стелится, ну и что же говорят, что мой милый женится. Расцвели цветы ромашки на лугу, на свидание к милому опять бегу. Целовались, миловались до зари, нам всю ночь пели нежно соловьи. Целовались, миловались до зари, нам всю ночь пели нежно соловьи. Крапива ли беда, по дорожке стелится, ну и что же говорят, что мой милый женится. Крапива ли беда, по дорожке стелится, ну и что же говорят, что мой милый женится. Свои он не забыл, мне колечко золотое подарил.
поженимся. Бек рахмат біздің жыршы коллективларға. Достар, Орша Сабантуй қысаларында Орша боксерлары һәм Яшкарала боксерлары арасында дусларша матчевый сугышлар, токмашулар булган. Менә шушы егетләрне карагыз әле. Нинди шәп егетләр, мускулисты, жилисты егетләр, Яшкарала һәм Орша егетләре, шуларны бүләкләп китәсебез килә. Бу матчевый встречада ничә токмашу булган, һәм аларның җиңүчеләре нинди икән, шуларны ачыклыйбыз. Әсә туктап торыйк әле концертны, пожалуйста, бүләкләп алыйк әле кызлар. Шыклар, бір секунд, пожалуйста, диджей, музыку, церемонию награждения, боксеры, девушки смотрят на вас, боксеры смотрят на девушек, такой крутой момент. Сіз пока сирен тұрғанда, менә мында қызлар арасында таяқ тартышу ярышы башланып кетті. Қызлар, алайтып тартасыз таяқны, сіз оқлау тартқан шекелі тартасыз. Как будто кухняда екі хозяйка нәрсені бөліше алмай. Менә шулай дұрыс ит тұтығыз. Мында қопшық ярышы бара, менә мында бір кіші картасын юғалтқан. Дамир Мифтахов. Дамир әфәнді, пожалуйста, пин-кодыңын айтыңыз әлі. Пин-кодын келіп айтып кетіңіз әлі, картаңыз менде. Кеттік. Со счетом 8-4, мында бітінде стенка на стенку болғандар. Со счетом 8-4 победили боксеры Арска. Оршада шылай бітінде, шылай бет. Орша Сабантуй болғаш, Оршалар жігерге тиіш. Да, капитан команды приглашается на пьедестал. Вручается вам кубок за первое место. Боксеры Арска одержали волевую победу в спарринговом матче против боксеров Йошкар-Олы. Мы вас поздравляем. Давайте поаплодируем боксерам Йошкар-Олы. Спасибо, ребята, что приехали, уважили наш Сабантуй. Здорово, круто, молодцы. Рахмат боксерларға, алқышлар сізге. Bütün meydan sizde. Kruг почета, yarayım mı жігітлер? Давайте круг почета береміз. Медальлер сізді қарбірізге бөлек етелешеклер. Менә бұда қорарға бек қызық, қызлар қопшық білен бүккен үстіне мініп ярышалар. Әйде, менә шушы боксерлар хүрметіне біздің Оршаның шибәр қызлары шығыш ясый. Әйдеңіз моторларым, сөз сізге. Сәхнәдә Язгөл вокаль ансамблі, қаршалығыз.
bir yerge Dimeriden er kirek Dimeriden er üstüne xet ve bolaslar kirek Dimeriden er üstüne xet ve bolaslar kirek Olma ağaçları Soyri sandu ağaçları Soyri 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 Sağındıra başladı Olma ağaçları Soyri sandu ağaçları Soyri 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 Sağındıra başladı Дружеская фотография, егиттер, әйдәгіз. Бек зор рахмат қызлар. Браво, браво. Шундый шибәрләр, шундый матурлар. Ходай тәгәрә сезгә нормальный егетләр бүләк итеп, туйларыгызны мин алып барага язсын. Амин. Кадерле дуслар, менә монда боксерлар истәлеккә фотога төшәләр. Бу тарихи кадр. Менә монда бигрәк кызыклы вакыйгалар бара монда. Кызлар ничек соң? Кем җиңде? Әле җиңүче юкмы? Ник шуны хәле кешене бер кеше җиңдемени? Бу кызлар белән кай барсында булар? Булар в обиду себя не дадут. И тебя, и себя. Җиңүчеләрне аннан соң тегендә пьедесталга менгереп котлап үтербез, ярыймы? Хөрмәтле дуслар, безнең инде тиздән зурлар, егетләр, ир егетләр, үзебезчә авылча дип әйтсәк инде мужиклар көрәшә башлаячак. Улакта инде безнең бөтен игътибар көрәш мәйданына юнәлер миңа калса, чөнки Арчада көрәш күргәнегезчә әйткәнемчә инде быел узган елгы нәтиҗәләр буенча Арча район командасы көрәш буенча республикадагы иң көчле җыелма командалар исәбенә керде. Шуңа күрә быел да монда Келәмдә көрәш кызу булырга ошап тора. Узган елгы абсолют батыр Илшат Идиятовны троннан бәреп төшерә алырлар микән дигән сорау әлбәттә бөтен кешенең башында яңгырый. Без инде бу миңа калса бүгенге Сабантуйдагы көрәш ярышларының иң төп интригасы шулдыр дип уйлыйм. Узган елгы фаворитлар үзләренең көчләрен кабатлый алырлар микән? Шул да безне кызыксындыра. Барысын да без тиздән Арча район Сабантуйның келәмендә күрербез. Халык уеннары шулай бик зур түземсезлек белән көтәм инде кайчан гаилә эстафетасы башланып китер икән дип. Или үтеп китте микән инде, без күрмиш калдык микән? Көтмәгәндер, наверное, үтсәләр миңа әйтерләр иде. Сәхнә сүз сезгә. Группа Viagra и Валерий Меладзе. Безгә кунакта дуслар. Прекрасной осени, зимой, лето, и мы с тобой благодарим за это. Весну, в которой было столько света, что рассказать не хватит слов. Она пришла, когда нам было трудно, и зазвенела соловьями утро. Она навек нам подарила чудо, такое чудо, как любовь. Мне хорошо с тобой, идти всегда везде одной тропой, и в снегопад, и в дождик проливной, деля на свете все и неудачи, и удачи. Счастлив тот, в ком это чудо из чудес живет, кто может стать уже давно седым, остаться вечно молодым. Мы любим наш с тобой старый город, который вечно и красив и молод. Не потому ли он еще нам дорог, что здесь мы встретились с тобой? Пусть будет он всегда, как солнце светил, пусть в нем всегда растут сады и дети. Пусть каждый здесь однажды в жизни встретит весну, как лучший праздник свой. Мне хорошо с тобой, идти всегда везде одной тропой, и снегопад, и дождик проливной, деля на свете все и неудачи, и удачи. Счастлив тот, в ком это чудо из чудес живет, кто может стать уже давно седым, остаться вечно молодым.
всегда везде одной тропой. И снегопад, и дождик проливной, деля на свете все и удачи, счастлив тот, в ком это чудо из чудес живет, кто может стать уже давно седым, остаться вечно молодым. Трио Веста и Ринат Бариев. Бейс рахмат арыстарға. Тағы бір матур коллектив сахнаға аяқ басырға тілей. Қаршылығыз сахнада ансам.
ВКонтакте сайтында Республика Татарстан аккаунтында Орысша Сабан тойының туры трансляциясы бара. Біздің енді қапшық суышында да Халид кеш мезгіллер яқынлаша екен. Мына тігінде отыралар бүрен әстінде қандар. Қазір суғышалар қойсы жеңе шоң ақша берешетлер екен. Деп сөйлей халық. Әміне мұнда мәйданда көрдіңіз мәлігіне еп-еш жігітлер нешік матур күреш алымлары көрсетіп күрешіп яталар. Бұлар енді үшін профессионаллар шақыланалар. Бик жеңілгіне салдылар бір-бірсін, көресің алар бір-бірсін яқшы біле тұрғаннардыр енді. Давай бұйыл сен жең, екінші жылға мен жеңірмін деп, шай деп алдан келішіп қойғаннардыр бәлки. Кім біле? Но күрештейін андай хәлләр көзетілге тиіш түгіл. Но бик жеңілгіне соңғы бірнеше алыш тәмамланды. Фаворитлар көресің қазір олар финалға шығашақлар. Һәм финалда енді жар берешеклер достар. Татар күңілі әр шық ошық, әзір жыры, әзір сыйы, мәйданларға рәхим етсін, хуш келесің Сабан туйы. Сабан туйыбыз мәйданында жыршыбыз Рәмзия Ғайфуллина. Күзлерден соң язға йыраға әлі, ораларда салқын қышлары бар. Күзлерден соң язға йыраға әлі, ораларда салқын қышлары бар. Яры әлі көңіллерінің көзін жылытардай, яқыны достары бар, достары бар. Яры яқыны достары бар, достары бар. Барысы да жылы яққа кетемей, біздің янда қалған қышлары бар. Барысы да жылы яққа кетемей, біздің янда қалған қышлары бар. Қалған қышлар әйді сайрамасын, янда жырлап тұрғаны достары бар, достары бар. Қалған қышлар әйді сайрамасын, янда жырлап тұрғаны достары бар, достары бар. Құшларыма иле olmaz idim, ayırılsam tuğan ilimden. Құшларыma ilе olmaz idim, ayırılsam tuğan ilimden. Beldir soğuk dağda sulla bitul üzülmesin, şeşke güllenenen güllenenen. Beldir soğuk dağda sulla bitul üzülmesin, şeşke güllenenen güllenenen. Dolqanları yazdırarlar qoyşaq qoşumdan. Kütmegende turmuş dolqanları yazdırarlar qoyşaq qoşumdan. Quşlarıma kille olmaz idim, ayırılsam yaqını dostlardan, dostlardan. Quşlarıma kille olmaz idim, ayırılsam yaqını
Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле дуслар, без чираттагы көрәшчеләрне бүләкләп узыйк әле. 36 килограмма кадәрле үлчәүдә көрәш тәмамланды. Егетләр бик матур алымнар күрсәттеләр. 3нче урынны яулады Хасанов Марат. Кайсы авылдан соң? Просин кайсы авылдан? Шүриле авылыннан. Шүриле авылыннан Хасанов Марат 3нче урында. Арчаның 6нчы мәктәбеннән Искәндәров Ильяс 2нче урынны яулады. Һәм 36 килограмма кадәрле үлчәүдә Арча Сабантуйның батыры дип танылды Шамил Шаймуллин Лисхоздан. Егетләр, сезне чын күңелдән тәбрик итәбез. Көрәшне ташламагыз. Сез молодцы. Ашыкмагыз, ашыкмагыз, без тәмамлап бетмәде түбәрәкләү. Мин үзем әйтермен сәхнә дип, ярыймы? Хәзер истәлеккә фотография. Чираттагы үлчәү авырлыгы 40 килограммга кадәр. 3нче урынны яулаган Нуруллин Илнас. Яңа Кырлайдан Нуруллин Илнас. 2нче урынны яулаган Рахимов Рәзил. Кәшедән. Һәм 40 килограммга кадәр үлчәүдә Арча районының батыры дип игълан ителә Хабиб Рахманов Айтуган Шушмабаштан. Менә инде шәп егетләр үсеп килә Арчада. Тәртибен белеп, тәмен белеп көрәшәләр. Аларга бүләкләр бирәбез. Шәп кенә бүләкләр егетләр. 31 августта костюм алырсыз, ярыймы мәктәпкә барырга? Телефон аласы түгел. Лучше костюм алырга. Бик зур рәхмәт. Монда таяк тартышу ярышы бик зур ажиотаж уяткан. Жалко бер кеше дә күрми. Чөнки аларны чорнап алганнар. Ә без Капчык сугышында җиңгән хатын-кызларны бүләкләп китик әле. Беренче урынга без велосипед бүләк итәбез, как раз аның размеры. Хатын-кызлар арасында Капчык ярышында җиңү яулады Хабибуллина Резида. Үзе собственной персоной. Әгәр дә каршыгызда Капчык тоткан Хабибуллина Резиданы күрсәгез, лучше качыгыз. Бысы улыгызга күчтәнәч. Кызыгызга да ярый. Резида өчен күңелне котлыйбыз, ярыймы? Капчыкны используйте только в мирных целях. Хәзер безнең шушы Капчык ярышы тәмамлануга хөкемдарлар сразу гаилә эстафетасы башланып китә дип игълан иткәннәр иде. Шуңа күрә кемнәр язылган гаилә эстафетасына рәхим итегез. Хәзер ярышларны башлап җибәрәбез. Таяк тартышу кыза, көрәш кыза, мәйдан кайный, сәхнә сүз сезгә. Менә күрәсезме, көрәш кызыксыналар, тамашачылар качан зурлар көрәшә башлый. Менә күрәсезме, балалар команда зурая баралар. Мин дә шулай дигәнем, шулай, ничәптер мине тыңламыйлар, тегендә балалар, монда уллар көрәшсен дигәнем, име? Мин начальник түгел бит, Ильяс Нурсулич монда начальник. Үзем чыгып көрәшерим. Егетләрне музыкасын җибәрегез, пожалуйста. Бий алмыйча тилмерәләр. Шундый бийсәр килә. Давай, егетләр. Зажжем.